Tartar tilinden
милләтенем, мин дә ахыры тартар, вариятта кырга чыксам, җырын тыңлыйм тартарның. Миндер тартарым, Тугания, мин тартары Татарның. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, шагыйрь, драматург, журналист, җәмәгать эшлеклесе Рафис Кырбан. Кадерле җыр сөючеләр, кадерле җыр, шигърият сөюче тамашачылар, без Рафис Кырбан шигырьләр укыганда микрофонны ул юри алмады. Үземнең тавышны ишетсен. Театрда, филармонияда ничек инде микрофон белән шигырь укырга кирәк диде дә, менә ул үзеннән чыгып, микрофонсыз гына сезгә үзенең шигырьләрен бүләк итте. Кадерле дуслар, Беренче гыйнварда Рафис Кырбанга 60 яшь тулды. Ул балалар шигърияте, драматургиясе өлкәсендә бик күп әсәрләр иҗат итте. Һәм инде әйтергә кирәк, аңа киләчәктә дә зур иҗат уңышлары, сәламәтлек телисе килә. Рафис әфәнде, менә сезгә кәнәфи. Отырып карагыз әле, сез 4 ел язучылар союзы рәисе булып отырган егыз, туймагансыздыр, кәнәфидән отырып карагыз әле тагын. Рафис Кырбан. Кадерле дуслар, сез экранда халыкара конкурслар лауреаты, җырчы Артур Исламов башкаруында Рафис Кырбан шигыренә композитор Рафинат Салахов иҗат иткән «Гасырлар шәһәре Казаным» җырын карадыгыз. Рафис Кырбан гомере буе әдәбиятка, сәнгатькә, халыкка хезмәт итте. Нигездә балалар өчен иҗат итеп, алар өчен 30дан артык китап бастырып чыгарды. Балалар театрлары өчен пьесалар язды. Алар төрле театрларда уңыш белән барды һәм бүген дә бара. Җырчыларыбыз аның шигырьләренә язылган җырларны башкара. Ул озак еллар Татарстан радиосында, Әкият Курчак театрында, Татарстан китап нәшриятында эшләде. Нәшриятта китап тарату эшеннән башлап, китап чыгару буенча барлык баскычларны үтеп, кече редактор, редакция мөдире, баш редактор дәрәҗәләренә кадәр күтәрелде. Соңыннан үзенең шәхси нәшриятын ачып, китап чыгару белән шөгыльләнде. 3, 4, 5, 6, 7, 8 яшьлек балалар өчен Күчтәнәш дигән журнал чыгарды. Соңгы 4 елда Татарстан Язучылар берлеге рәисе булып торды. Сәхнәдә Татарстан Дәүләт Советы Президиумы әгъзасы, Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Разил Исмәгыйль улы Вәлиев һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрының беренче урынбасары Эльвира Рафаэль кызы Камалова. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле юбилярыбыз, Рафис абый. Сезне Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән шундый сезне Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесен, шагыйрь, драматург, журналист һәм җәмгыять эшлеклесен шундый матур 60 яшьлек юбилейгыз белән ихлас күңелдән тәбрик итәм сезгә. Ак бәхетле булыгыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Татарстан Республикасы президентының указын укып китәргә рөхсәт итегез.
Күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге һәм татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертүе өчен язучы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге иҗтимагый оешмасы әгъзасы Корбанов Рафис Харис улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәтен белдерергә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Минханов. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан сезгә юбилей уңаеннан матди ярдәм күрсәтү турындагы бүген приказ чыкты. Вот финансирование ачыла да без шул матди ярдәмне инде сезгә тапшырырбыз. Хөрмәтле Рафис абый, сезгә исәнлек, саулык, илһамлы озын гомер һәм иҗади уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Muhterem Rafiz Efendi, Rafiz Tuğan, Rafiz Duz. Мен инде әйтеп үттеләр, синең 30-дан артык китабың басып чыккан икән. Синең турында инде күпме мәкаләләр язылган, күпме әдәби тикшерүләр, әдәби галимнәрнең, әдәбият галимнәрнең эшләре, хезмәтләре дөнья күргән. Сине бөтен татар дөньясы белә, татар халкы белә. Сиңа хәтта бер уян татар дигән җырың өчен генә дә һәйкәл куярга мөмкин булыр иде. Шуннан да ул җырны Илһам Шакиров шундый матур итеп башкарды, чыннан да син күпмедер дәрәҗәдә шушы җырың белән безнең халыкны, безнең милләтне йокысыннан уяттың. Аннары мин әйттем бит инде синең турында бик күп язылган, әмма ләкин бүтәннәр үпкәләмәсләр, бәлки миннән алданрак сине белүчеләр бардыр, әмма ләкин мин исәплим, синең иҗат гомереңдә беренче мәртәбә синең турында язып чыккан кеше бәлки мин булганмындыр. Син Битаман авылында 8-нче класста, 8-нче сыйныфта укыган вакытта, мин вакытта Ялкын журналында эшләдем. Сезнең авылга килеп, мин бер очерк яздым һәм шул очеркның герое 8-нче класс укучысы Рафис Корбанов иде. Менә бит, әгәр дә мин шул вакытта синең кем икәнен чамаламаган булсам, бүген синең белән бәлки янәшә басып та торып булмаган булыр иде. Син дә шул вакытта мин яздым, алтын кысалы күзлекле иде, синең шул хәтле мотор топ шикелле җегет идең. Уйнап җырлыйдың анда ширемдә урамда. Менә шул көннән башлап мин синең үзеңне дә иҗатыңны да һәрвакыт күзәтеп барам. Син бер кайчан да югалып калмадың. Син безнең халыкның өчен улы икәнеңне күрсәттең. Безнең халык бит кайчандыр күчмә халык булган. Син үзеңдә дә күчмә халык бар. Син бер урында озак утырып тора алмыйсың. Син радиода да эшләдең, нәшрияттә дә эшләдең, редакцияләрдә дә эшләдең, язучылар берлегендә дә эшләдең. Әмма ләкин бер җирдә дә синең артыңнан гайбәт сөйләп калган кешеләр булмады. Әгәр дә син бер җирдә начар эшләгән булсаң, икенче җиргә барып керә алмаган булыр идең. Ул яндырды инде эшне, булдыра алмады. Монда алмык дип әйтерләр. Сине кая барсаң да кулач җәеп каршы алдылар һәм киләчәктә дә әле синең барасы урыннарың күптер. Сине мин Татарстан Дәүләт Советы депутатлары исеменнән, Фәрит Хәйрулла углы Мөхәммәтшин исеменнән бу олуг юбилең белән чын күңелдән котлыйм. Сине гади халык кына түгел, сайлаучылар гына түгел, сине Татарстан Дәүләт Советы депутатлары да, аның рәисе дә бик тә хөрмәт итәләр. Хөрмәт итмәслектә түгел, чөнки һәр 4 ел эшләгән вакытында һәр җомга кичәсенә син Фәрит Хәйрулла углы Мөхәммәтшингә чакыру җибәрә идең. Менә мин монда килер алдыннан берничә көплет кына шигырь дисәң, шигырь микәен ул белмим, котлау тексты яздым Рафис Корбанга 60 яшь тулы уңаеннан. Берәү җылый, берәү җырлый, берәү һаман зарлана, милләтне яклау өчен Корбан сырый замана. Бетәбез дип аваз килә, безгә төрле яклардан, Корбан кирәк туган телне саклар өчен ятлардан. Бар татарны уятырга, кирәк гайяр атаман, шундый затны бирде безгә, бик таудан Битаман. Уян татар дип җыр язган, бик күп эшләр кырган ул, гомер буе ил сагында, гомер буе тел сагында торган милли Корбан ул, безнең Рафис Корбан ул. Кутлы булсын. Бүген Буа шәһәреннән кунакларыбыз бар, аларны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәгә. Рафис Корбанның хезмәт кенәгәсенә күз салсак, анда беренче эш урыны итеп Буа районында чыга торган байрак
газетасы редакциясы күрсәтелгән. Ул анда авыл хуҗалыгы бүлеге корреспонденты булып эшләгән. Сәхнәгә Рафис Корбанны котлар өчен аның белән бергә редакциядә бер бүлмәдә утырып эшләгән. Соңыннан Байрак газетасының баш редактор булып торган Әмир Камалов белән газетаның бүгенге баш редакторы Гакил Камалетдиновны чакырабыз. Рәхим итегез. Бүгін дұрысын айтам мен аның. Өзіне көзіне қарап айтасы келе әлбәтті. Бұға редакциясында әшләгенге келген дәуік шонда бір яшын кібігі ел. Кері біткені е, шырнап тұрып әйткенді. Бір заманны, мына шулай, мен бөлік мүдері, ауылалы ұлшағында корреспонденті е. Yazып қойған бет өзіміздің гәйттәуік шығарды. Янасы бөлік мүдері К. Әмиров аңлашыла бетінде. Юлий Сезар кебек ол бір түрлі ойлай, екінші түрлі селей, үшінші түрлі әшле deyip. Шулай болмады мына қазір дәрісін айттым. Нәрсе ойлағанны. Бек матыр көңілі ішләдік. Шеғірлер yazап қынап тұратты. Мына Aqil Efendi күрсәтер әлі, аның андағы ижатларын тауып келген. Шунда әйтіп тұрам, теріс шығары турында яз, қар тұту турында яз, фәлән апаның көп мә, сәт сауғаны яз, жоқ бөт шиғыр yazып отыра. Мәйтем, сенің қатлығына мен де язам. Кеттік бәқасләшіп, қазір мәхәббәт турында бір көплет біләгінек кешік yazып бұла. Мен yazып қойдым енді. Қазір Қарлар яуа, ерәкләргә қуна, салқын біртіктері қарларының, тамшылары көз яшлары кебек, ерәкларда қалған ярларының деп айтып. Кішілі бетінде, өзімше, Рафис екі көплет жазған. Анда өзі қатырламедірден қазір жүрегі мәхәббәт білән жаны банда кілгейләнгенде, шуны бүтін дүния бойлап сибәрге қазір керек. Кеттік бәқаслашып, сила стихы деген нәрсені білмесің сенде. Мәйтем, мен білә, менікі кішірек. Кеттік кірмәкләшіп, мебелләр орнынан көшіп біттінде. Дәбір шатыр, бір заманына ишікке қарасақ, башларын тығып, бітін редакция біздің ғаламәтіні көзәтіп тұра. Жеңішіп болмадың, шына бір ұным қазір бек танайым. Рафис зор шағыр болды. Ну, алайда нешетесік. Танырға тұры келем, менен шағыр шықмады. Қалғанын Aqil Efendi айтыр. Мына бұл мақсус ақ шешектер алдым. Шушы яшыма айтып та, ержегіттерге шешек бөлек еткенім жоқ ие. Ну, аның көңілі шондай саф, төлкі ақ шешектерге лайық. Xayrlı kеш, hürmetli tamашçılar, xayrlı kеш bizning Rafis abıyımızın юбилейін hürmet etip келуіңіз için бик зор рәхмәт sizге. Бай тарихы болған Буа район Байрак Знамя газетасы 98 жылдан бері шығып келе, шуның 2 жылын 1978 һәм 79 жылларда Rafis абый Құрбанов біздің Буа район газетінде хезмәт қойған. Біздің газетте Оның ішлеген елларын дәлелеуші тіпләнмәләрдә оның ішләре сакланган. Мин анарға менә бәлки үзе оныткандыр да, иң беренче булып безнең Буа районына килгәчтен беренче язмасын язган ул тәрәзәләре аппак пәрдәле дигән. Беләсезме, менә Әмир абый дөрес уйлаган, ул тирән фикерле шәхес безнең ак чәчәкләр бирде. Аның язмаларында да материаллар бары тик аклык, паклык, кешегә хөрмәт йөзеннән генә сурылган булса, кешегә типләнмә. Мин инде рус телендә, татар телендә алып килдем. Чуваш телендәгесен кирәк дисәгез, ансында китеребез. Алсы кайткан шукырга безгә. Монсы инде Рәсәб безнең коллективта сезне хөрмәт итәләр. Безнең коллективыбызда үзенең редакциянең махсус музее бар. Аны менә безнең минем редакторым, мине хезмәткә алучы абыем басып тора, Әмир абый.
әлеге музей киштәләрендә сезнең язмаларыгыз бар. Без менә яшь буынны анда алып киләбез, сыкланабыз, горурланабыз. Менә фоторәсемнәр дә күрсәтелде бит инде. Нинди авыр заманнарда ат белән теге ГАЗ-69 машиналарында йөреп 3 тапкыр атнага басыла торган газетны әле тиражда бит ул вакытта 12 000 данә чыккан. Бит халыкка менә шундый яраклы, күңелгә лаеклы язмалар иткән. Без инде яшь буын журналистлары сезнең язмаларыгызны карап барып, менә бит үрнәк буларак һәр вакыт искә алабыз. Юбилейгез белән сезне иҗат уңышлары һаман да шулай халкыбызга шундый тирән мәгънәле иҗат эшләре бүләк итүгезне көтеп калабыз. Менә сезгә монсы киченә генә бүләгебез. Әлі жәмәғат, это еще не все деген шекілі. Біз Рафис Қырдашқа жыр да бөлек етеміз қазір. Яқташымыз Жақфар, Равил Жақфаров, башқара буалар исімінен. Бигзор рахмет, менің де сізге бөлегім бар. Kazılar çaycılı yakka Türkümün eri bilen gül birge Kazılar biz yakın dostlar Sağınışıp geldik kürşirge Kazılar Sazılıp kalır zengiler yollarım Kazılar gibi güte tüzülüp üte Unutulmazlık yaşlılık yıllarım Yazgı kükrəv, dəvgə şaşqın hislər Şul hislərini iskə kim almaz Saf xiyallar bilən bir götülgən Yaşılıq dostlarımız yuvalmaz Azılar Sızılıp kalır zengiler yollarım Bazılar kedi güte dizilir üte Unutulmazlık yaşlılık yıllarım Kazılar gider жылы yakka Yaman sulap kala güngeliler Kazılar kaytır lakin geri kaytmaz Biz kişirgen matur bu günler Kazılar Unutulmazlık yaşlılık yıllarım Bazılar şuralarda Sızılıp kalır zengiler yollarım Bazılar gibi güde ezilip üte Unutulmaz
Unutulmazlık yaşlık yılları Kazılar gerek üte Tizilip üte Unutulmazlık yaşlık yılları Татарстанның атқазанған мәдәният қызметкері Равил Яхфаров. Буадан Қазанға әйленіп қайтқаш, Рафис Татарстан радиосының музыкаль тапшырулар редакциясында эшли башлый. Биредә ул яшьлек ритмнары, таныш моңнар, эй туган тел кебек программалар төзеп, радио тыңлаучыларның ихтирамын казана. Хәзер сәхнәгә Татарстан дәүләт радиокомпаниясе хезмәткәрләрен чакырабыз. Рәхим итегез, хөрмәтле Татарстан радиосы хезмәткәрләре, сезне сәхнәгә чакырабыз. Сезне һәр вакыт яратып тыңлыйбыз. Һәр вакытта да югары дәрәҗәдәге җырлар гына тапшырасыз эфирга рәхмәт. Рәхим итегез, микрофон сезгә. Хәерле кич, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр дә Рафис турында кичә сөйләргә туры килсә, мин башкачарак фикерне әйткән булыр идем. Әмма кичә, ягъни 5 февральдә 12 сәгать 10 минутта эфирга чыккан Татарстан дулкында тапшыруын тыңлагач, аның язучы, шагыйрь, драматург кына түгел, тарихчы да булуын аңладым. Чөнки соңгы китабым ул чын мәгънәсендә нигезләнгән тарихи әсәр. Һәм аны бик матур иттереп ул эфирда да, китабында да исбатлаган. Инде аның әкиятчы икәнен беләбез. Үзе дә ул әкият герое кебек. Без студент чакларда ул беренче курска килеп кирде. Инде Разил Исмагилович әйтмешли, орысчы кебек кичкенә генә бер малай. Әкиятта бит ай үсәсен, көн үсә диләр. Көз көне килсә, үрелеп карыйбыз. Ул инде менә шулай хәзерге кебек булып үсеп киткән. Әгәр дә 90 еллык тарихы булган Татарстан радиосы сәхифәләрен ачып карасагыз, анда сез һәр вакытта да зыялы кешеләр эшләгәнен күрерсез. Әмма анда язылмаган бер кагыйдә бар. Бер киткән кеше икенче тапкыр эшкә килми, килсә дә бик алмыйлар. Әмма 3 кеше, менә мин белгән 45 ел эчендә 3 кеше кире әйләнеп кайтты. Һәм алар кире радиога урнаштылар. Аларның берсе танылган шагыйребез Җәүдәт Дәрзаман, икенчесе Рафис Корбан, өченчесе Нәсим Акмал. Ни өчен алар Татарстан радиосына кире әйләнеп кайталар? Чөнки алар радио өчен туган кешеләр. Рафис ул бездә эшләгән чакта шактый күп тапшыруларга нигез салды. Кичәне алып баручы әйтте инде, таныш моңнар ул инде Илдар абыйның поэмасыннан соң халык күңеленә матур җырлар, матур моң буларак кирип калды. Һәм хәзердә ул тапшырулар дәвам итә. Рафис кире әйләнеп кайткан сайын бу тапшыруларны яңарта, яңаларын эшли тора. Һәм инде без Рафис белән капма каршы кешеләр. Мин инде 45 ел бер урында радиода таптансам, ул һаман бөтен дөньяны урап чыкты, Татарстаннан читкә дә йөреп кайтты. Әгәр дә ул тапшыруны тыңлаган булсагыз, белерсез, әгәр тыңламасагыз, tatarstan.ru сайтыннан алып тыңлагыз. Бик күп мәгълүматны ишетәсез. Менә монда Рафис иҗат иткән тапшырулар аның кичә эфирга чыккан соңгы дип әйтик, чираттагы, соңгысы түгел, чираттагы тапшыруда урын алган. Рафис
киләчәктә дә безнең иҗади дуслыклар радио коллективы белән, тыңлаучылар белән элемтәне шулай саклап, иҗат итәргә һәм халык күңеленә барып җитә торган җырларның шигырен иҗат итәргә язсын. Аның гаиләсе, балалары кебек үк җырлары да нәкъ менә радиода эшләгән чакта туды. Тагын матур җырлар тудырырга теләсәң, радиога кил китабыз. Рәхмәт. Татарстан радиосы исеменнән котлау булгач, инде әлбәттә Рафаил Ильясов чыгасы көн кебек ачык. Чөнки Рафаил Ильясов гомерен Татарстан радиосына багышлады. Ул бик озак еллар буе Татарстан радиосында музыкаль редакцияны җитәкләде. Әле дә шул, әле дә йөри, кадерле дуслар, шулай итеп, легендар җырчы, Татарстанның халык артисты Рафаил Ильясов. Алло, кушып берегез, включите микрофон. Эшләгән бу. Алло, булды. Хөрмәтле дуслар, вакытыгызны һич күп арга уйламыйм, чөнки вакыт бик кадерле. Әле артистларның чыгасылары шактый күп. Рафис турында бер-ике генә булса да җылы сүз әйтмичә һич мөмкин түгел. Радиога музыкаль тапшырулар редакциясына буадан кайтып эшли башлавының икенче көнендә үк аңа радиодан ветераннарның сораулары буенча концерт әзерләргә тәкъдим ителде. Рафис әйтерсең дә гомере буе радиода эшләгән, менә шул кадәр тиз, шул кадәр әйбәт иттереп, эчтәлекле итеп шушы тапшыруны эфирга бирде. Татарстан радиосында эшләгән елларында иң истә калырлык тапшыруларның берсе, ул әлбәттә инде ничек әле ул синең тапшыруың? Танышмаңнар шул. Танышмаңнар дигән тапшыру шулай ук хатлар белән эшләде. Әмма ул тапшыруның диапазоны шул кадәр киң булды, шул кадәр иркен булды. Ул хатларны без кайдан гына, кемнәрдән генә алмадык. Сугышка киткән абыйларның хатыннары, туганнары, дуслары хатлар язып, шушы чордагы тормышны чагылдырып, байтак хатлар алдык. Чүпрәледән бер апа килгәчтен радиога инде ул яшьтә инде ул апа шушы Рафис Корбановны ди күрсәтегез әле ди, менә минем аңар әйтә сүзләрем бар ди. Апам әйтә, аңа ерак барасы түгел, менә алдыңда утыра ул. Дип Рафисны шунда таныштырып, әйтәсем килә, аның тапшыруын бөтен Татарстан халкы яратып, хөрмәт итеп тыңлады. Хатларга мөнәсәбәт бөтенләй башкача үзгәрде. Шагыйрьләр белән эшләү бөтенләй башкача үзгәрде. Чөнки Рафис менә әдәпле, тәртипле кеше буларак, белемле кеше буларак, ул һәр вакытта да кешеләргә игътибарлы була белде. Ташкенттан бер хат килә. Ул хатта Ташкенттан Мәскәүгә очып баручы самолетның командиры татар кешесе. Безнең тапшыруны тыңлап бара икән ул. Без ул вакытларда бөтен Союз радиосы программаларында Татарстан музыкасы, Татарстан җырчылары турында тапшырулар әзерлидек. Рафис Корбанов мәйтәм, синең шундый тапшыруыңны Ташкенттан бер абзый тыңлаган бит, менә хатын укып әйтәм, менә сиңа зур рәхмәтләр әйтә бу кеше дип, гаҗәеп шушындый Россиянең, Советлар Союзының төрле почмакларында ул эшләгән тапшыруларны бик нык яратып тыңлыйлар иде. Башкортстан турында әйтәсе дә юк инде, бәйрәм сайын бәйрәм тапшырулары эшләдек бит инде, әйме, алар шул кадәр яратып безнең тапшыруларны эфирга бирәләр иде. Озын сүзнең кыскасы, Рафис Корбанов минем күңелемдә әдәпле, тәртипле, эшчән иптәш булып тора. Чөнки без аның белән 7 ел бергә эшләдек, 7 көн генә булды ул, әмма ләкин
яшь кешенең үсәсе килгәндер, яшь кешенең планнары башка булгандыр. Шуңа күрә мин анарга ничек кенә аның белән аерылышу авыр булмасын, түзәргә туры килде. Һәм Аллаһка шөкер, ул һәр вакытта да кайда эшләсә дә, кем булып эшләсә дә биткә кызыллык китермәде. Игътибарыгызга җыр дөньясында популяр булган бер җыр тәкъдим итәбез. Озын җыр, моңлы җыр. Хәлегез килсә, тыңлап бетерерсез инде, иншалла. Илдус Якуповның Әхмәдилекәй шигыренә язган җыры "Яшьлегемә кире кайтыр идем". Düşergenler yumuşak atfeler, al çiçekler yeşil yaşlılığımını hatırlar.
Рафаэль Ильясов. Рахмәт бик зур. Рахмәт бик зур. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт. Элекеге гвардия җырчылары, алар фонограммага җырлый белмиләр. Элекеге артистлар алар фонограммага җырлаган булып, авызны дөрес ачмыйлар. Хәзерге яшьләр авызны шундый оста ачалар, өйрәнеп беткәннәр. Барсы да матур итеп ача. Үзләре җырлый дип беләсең. Менә аңа 78 яшь. Ильясовка. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт. 78, 2 елдан 80 була, әле һаман тавышы матур, моңлы, үз тавышы белән үзе җырлый, баянга кушылып җырлый. Аның кебек Галия Бану җырын җырлаган берәр җырчыны әйтегез әле миңа. Рафаэль Ильясовтан да арттырып кем җырлый алды Галия Бану җырын? Беркем юк. Беркем юк. Кадерле дуслар, менә матур мәгънәле җырлар гына җырладылар. Гомер буе Рафаэль абый, Ильясовлар. Рәфис Корбанның җырлары, аның язган композиторлар язган җырлар, аның сүзләренә барсы да мәгънәле, эчтәлекле, килде китте шигырь юк Рәфис Корбан иҗатында. Ул мәгънәле җырларның файдасы да бар икән, дуслар. Менә үземнең тормышымнан сезгә сөйләп китим әле. Бер көнне Болгар радиосыннан бик матур эчтәлекле, мәгънәле җыр тапшыралар. Мин әйтәм, бу җырның файдасы тими калмас әле миңа. Моны авылга әнигә язып җибәрергә кирәк, мин әйтәм. Башта әнинең хәлләрен сораштым, аннары үзебезнең хәлләргә күчтем. Шулай әни, мин әйтәм, хәзер соңгы вакытта Казанда ашау-ичү әйберләрнең бәйләре күтәрелеп китте, мин әйтәм. Менә мин сиңа бер җыр җибәрәм, әни, ишең пошканда шушы җырны җырлап йөрерсең дип, шушы Болгар радиосына ишетелгән мәгънәле җырны әнигә язып җибәрдем, дуслар. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге догаңнан. Ташласаң изге догаңнан, мин бәхетле була алмам. Ышанасызмы, дуслар, юкмы? Атнауы көн узды микән, юк микән? Әнкәй дугаларының бер партиясе килеп тә җитте. 2 капчык бәрәңге. Менә, күрдегез, дуслар, мәгънәле җырның файдасын. Менә шул, җыен юк бар, мәхәббәт җырлары. Мин сине яратам, капка төбенә килгәнем, анан куып җибәрде дигән җырлар. Бер колактан керәләр, икесеннән чыгып китәләр. Бер көнне, менә бу җыр инде. Мин авыл баласы, авыл баласы. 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 Җырма бу. Әле сүзләрен кем язган дигез? Тукай премиясе лауреаты. Кадерле дуслар, инде бер көнне Мәйдан каналын карап утырам. Мәйдан каналын Ринат Ибраһимов җырлый. 90 кешелек симфоник оркестр белән җырлый. Аппак костюмнан Россияның халык артисты бит ул, Татарстан Республикасының халык артисты, Тукай премиясе лауреаты. Ул бу җырны Кремльнең Съездлар сарайында җырлаган. Менә мондый җыр. Мәйдан каналына сезнең дә күргәнегез бардыр, ул җырны ишеткәнегез бардыр. Кемнәр мәктәпкә бара, кемнәр чаба базарга, ә мин барам мунчага. Мунчала. Симфоник оркестр. Әсименә булайрак җырла. Батырларны күрсәң гаҗәпләнмә. Батырлар күп татар илендә.
Tataristan minim respublikam, Rossiyanın matur jirinde deb jırlasın. Sen Rossiyada eng oldingi Tatariston Respublikasi bilan g'ururlansizlar sarayında, orkestr bilan jırlaganda, sen Tatar millati bilan o'zingning xalqing bilan g'ururlansin simfonik orkestrda. Sabırni menga qoldir. Munchadagi sabım bilan şoňa uylanmadim-da. Muncha turunda jırlamylar endi. Bir günni To'qay uramında yerim avuldaşını gördüm. Raşitli äningni gördüm avulda, senin görsem selam eterge koştudy. Ay meytem änini kaya gördün, niшлеп yeridir dedim. Su buyundan qaytıp keledir idi, koluna qas qavriylary tutkandy. Bu meytem benim beni qas qavriyi tutup niшлеп men etem su buyunda qangırıp yeriyken Qurquğa qaldım dostlar. Şuna ənige tağın bir məğnəli, iştelikli şirini yazıp jiberdim dostlar. Su boyundan ənkəy qaytıp kile, qas qavriyi tutkan kuluna. Şanasımız dostlar yok mu? Altına gün uzdım iken yok mu iken, ənkəy dağalarının tağın bir partiyası kelip jitti. İki qas. Mene bit məğnəli jırının faydasın. Mene şoňa göre məğnəli jırlarga kerek dostlar. Men özüm Zelenodolski Yeşil Üzen rayonundan, Osman Elmiyev avulundan qadirli dostlar. Mene men avulni bek yaratam. Günler soğutama, 20-30 gradus bula 20 dekabrdan başlana ol. Gini var boyu. Mine avulunu şul vaqtda yaratam. Çünkü anda da avulunun faydası deyip kuya. Eli tağı bir bek matur məğnəli jır işittim dostlar. Ol jır buzavlar durunda. Faydası temi kalmaz. Rafiz Qurbanğa rahmet matur məğnəli jırları için rahmet sana Rafiz. Qadirli dostlar. Jiyin kildik gitti jırlap bergenlerine şakkat amin. Hadir bütün kişi jırlay. İlham Shakirov'ni radyodan da bermiler, televizordan da elike yazmaların görgen yok. Haydarnik bermiler. Nişap bermiler oralarını mene Elf Yapan'da görgen yok. Yokşularını bermiler. Jiyin ellekimde jırlay hazır mene. Televizorda da radyoda da. Tataristan Radyosu'nun müzikal topşurular redaksiyasında işlegende Rafiz Qurban köpkene jırçılar, kompozitorlar bilen aralaşa. Anın birinci jırları kompozitor İlgiz Zakirov ile birlikte yazıla. Bu ıslık neticesinde koylarda yerisin sügen yar. Süyü nazları, jirde süyü barın unutma. Eytir sözüm kaldı yürekte. Tuğan negiz, şallı kazan arası hem başka köp jırlar icat etile. Hazır sahnege kompozitor İlgiz Zakirov'ның özü çakırabız. Rahmetiniz. Rahmat, Rafiz, mında yok indi. Bir-iki sözünü aytip bitem. Hayırlı kişi, hürmetli dostlar. Şununda Rafiz bilen biz 90-cı yıllarda tanıştık. Hemen budan köpkene jırlar icad ettik. Bizning şunday bir gadet var idi. Ele Hutsovet degan eybir var idi. Radyoda eybir tugilinde. Komissiya. Şunday hitriska bardık. Jırlarni yazam. Düşüp kala, sözlerini çürüp kaldılar, motorulmağa tekisinde. Rafiz bir saatte tekis yazıp bizden Hutsovet'e kirikirtedire gibi. Jırlarını, şunday jırlar buldu. Rafiz men sana isyanın sağlık dileyim, semiye bakıtı, onuklar bakıtı, eli uzak yaşap, şulay motor jırlar yazırga yazsın şehirler. Bakıtlı bulun. Bu tuğan negiz degen jırını indi özü sırap menden yazdırdı. Mena başkarıp bitem, nişik barып çıgar. Men indi kompozitör kişi, jırşı tugil, kabul etip alırsız. Ayda.
nigis, etkey kurban nigis, babamlarına olgan nigisin, hem de büsünü birday tigizlisin, hem de bizge kuşlar gülük biz de uçtuk kanat kakınıp tuğan nigiz yıraklarda biz yaşayız seni sağınıp tuğan nigiz etkey kurban nigiz babamlardan olgan nigizsin hem nebisini birday tigizlisin hem nebizge de bir tigizsin. Yıllar uzagan sayın kayta uylar jılısına tuğan nigizlik hatırlisin bulur balacağına yaşlıklarını hadi sildisinlik tuğan nigiz etkey kurban nigiz babamlardan olgan nigizsin hem nebisini birday tigizlisin hem nebizge de bir tigizsin tuğan nigiz etkey kurban nigiz babamlarından olgan nigizsin hem nebisini birday tigizlisin hem nebizge de bir tigizsin hem nebisini birday tigizlisin hem nebizge de bir tigizsin hem nebizge de bir tigizsin. Zor rahmat dostlar, rahmat Rafiz. Şunday jırların şunday kızlar için. Rahmat, rahmat. Tataristan avatqa sangan sangat işreklisi kompozitor İlgiz Zakirov. Zor rahmat sizga, rahmat. Sahne turine Bulgar Milli Premiyası laureatı, автор başqaruvchi, jırşı Nurzadani şaqırabız. Ol Rafiz Qurban şiirine İlgiz Zakirov ijat etken Qaylarda yürüysün siygen yar degen jır başqara. Nurzada rahim etiniz. Hayırlı işler. Rafiz abi sizni şun көңелдән юбилей günüгез белән һәм инде әлбәттә өр-яңа китабыгыз чыгы белән сезне тәбрик итәсе килә. Сезгә яңадан да яңа иҗади уңышлар, гаиләгездә тынычлык, иминлек һәм инде сезгә озын гомер һәм тагын да мотор иҗади җимешләрегез белән тамашачыларны, укучыларыгызны куандырырга, сөендерергә язсын.
çağda kişiler şekilli olarda ömürler yurasın bəxtler sırasın kettikler bissigen yorlarga ömürler yurasın bəxtler sırasın kettikler bissigen yorlarga Sen hazır kembilen yaşlıkta üzülüp süyen yar Kettikler yuragan şu uzun yollardan Gel birge varır göz digen yar Kettikler yuragan şu uzun yollardan Gel birge göz digen Kettikler nigmola kettikler sepeli Vayarım tilgen yıllarını Unutmaz mikenni kettikler bir koyşan Bizlerge kanun jırlarını Unutmaz mikenni kettikler bir koyşan Bizlerge kanun jırlarını Bizlerge kanun jırlarını Қадірлі достар, Рафис Құрбан өз тұрмышында көп орындарда эшләсә дә, һәр қайда да өз вазифаларын җиренә җиткереп, намус белән башкара. 60 яшьлек юбилеен ул зур хезмәтләр белән каршы ала. Соңгы ярты елда гына да ул саллы-саллы 2 китап әзерләп бастырып чыгарды. Бүген без ул китаплар белән таныштырырбыз. Хәзер сәхнәгә Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Камил улы Сәгъдәтшинны чакырабыз. Рәхим итегез, Илдар Камилович. Исәнмесез, хәерле кичләр. Монда килгәндә бер мәзәк искә төште әле. Менә бәлки беләсездер. Хатыны ирен югалткан да бу төн кунарга кайтмаганда дусларына шалтыратып сорый икән. Шул дусларының яртысында бу кунган, ә яртысында һаман йоклап ята икән. Мин дә бүген Рафис Корбан безнең китап нәшриятта күпме ел эшләде дип сораган идем. Ярты халык күп әле һаман эшләми икән ди. Соң дип җавап бирәләр. Но шулай да Рафис абый 96 елдан алып 2008 елга кадәр бездә эшләгән. Һәм эшләп киткәннән соң да аның юлы өзелмәгән. Ул хәзердә бездә еш кунак, еш була. Бүген инде мин аны нәшрият исеменнән, безнең коллектив исеменнән котлыйм бүгенге юбилей белән. Һәм киләчәктә дә шулай бергә дусларча яшәргә язсын, һәм хатыныгыз шалтыратса әгәрдән әйтсәгез. Ну китапны ишеттердек, митәбез. Монда да шул китап бар. Мин карадым инде, мен кул куеп алырмын анда.
Рафис Корбанның Илгиз Закиров белән берлектә язган җырлары белән таныштыруны дәвам итәбез. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарухшин сөю язлары. Qabat yazlarım kildi, kiyik bazlarım kildi, kiyik bazlar kanatında, siymazlarım kildi. Bitmez gözler sileşir, duymaz gözler sırlaşır, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Bitmez gözler sileşir, duymaz gözler sırlaşır, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Yazlar bulmay süyüsiz, yazlar cidder süyersiz, süyüğümle yazlar gına alıp gitti diyersiz. Bitmez gözler sileşip, duymaz gözler sırlaşıp, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Qazlar gider yıraqqa, qalır süyü yürekdə, qırpazları ışık üter, tavuşlar yıraqqa. Bitmez sözler sileşip, duymaz gözler sırlaşıp, qırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Bitmez sözler sileşip, duymaz gözler sırlaşıp, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Bitmez gözler sileşip, duymaz gözler sırlaşıp, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Bitmez sözler sileşip, duymaz gözler sırlaşıp, kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir. Kırpazlar dünya boylap, yürüsü yürüleşir, yürüsü yürüleşir. Rafiz, rahmat sana. Газинур Фарухшин. Илгиз Закиров. Қадірлі достар, Рафис Харисовичны құтлап телеграммалар келді. Шуларның қайбірлерін оқырға рұқсат етіңіз. Татарстанның атқазанған саңғат ішіліклісі Рафис Харис ұлы Құрбановқа, құрметлі Рафис Харисович, ұлы юбилейіңіз білән құтлауына қабыл етіп алығыз. Сізге һәм яқынларыңызға сәләмәтлік, иминлік тілеп қалам. Сіз өзіңізні әдәби ішшәнлікке бағышладығыз, һәм талантлы шағир боларақ танылдығыз. Өзіңіздің сәләтігізні һәм күшігізні иң еш аудиторияға, балалар әдәбияты үсішіне бағышладығыз. Сізге келешекте де ижат оңышлары тілейм. Ихтирам белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Минниханов. Тагын бер хөкүмәт телеграммасы. Hürmetli Рафис Харисович, 60 яшьлек юбилейгыз уңайыннан сезне ихлас котлыйм. Талантлы балалар шагыйре, драматург һәм күп кырлы шәхес буларак сез Татарстан укучысына яхшы таныш. Сезгә ныклы сәламәтлек, яңа әдәби уңышлар, бәхет телим. Татарстан Республикасы президентының аппарат җитәкчесе Әсхәт Әхмәтович Сафаров. Юбилер шулай ук Татарстанның финанс министры
Радик Рәуф улы Ғиззатуллин, Балық Бистәсі районы башлығы Илхам Вәлиев, Мамадыш районы башлығы Анатолий Иванов, Татарстан Дәүләт Советінің иктисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек буенча комитет рәисе Рафис Бирханов, Казан шәһәренең авиа төзелеш һәм яңа Савин районнары башлыгы Тимур Алибаевлардан котлау телеграммалары алды. Рафис Корбанның гомер бәйрәменә аны котлар өчен Россиянең төрле төбәкләреннән, чит илләрдән Дуслар жыры китабында шигырьләре урын алган дистәгә якын шагыйрь дуслары килде. Хәзер сәхнәгә шул кадерле кунакларыбызны дәшәбез. Кан кардәшләребез, Казакстан шагыйрьләре, Казакстанның халыкара Алаш премиясе лауреатлары, Казакстанның ат казанган эшлеклеләре дигән мактаулы исем ияләре, Казакстан язучылар берлеге рәисе урынбасары Галим Жайлыбай һәм Дәстур журналының баш мөхәррире Касимхан Бигманов. Сәхнәгә рәхим итегез, кадерле дуслар. Добрый вечер, дорогие друзья, құрметті есенбісіздер, құрметті достар. Бүгін мынау қазақтың оқырманына, оқушысына жақсы таныс есім Рафис Құрбанның 60 жылдық юбилейіне біз Алматыдан, Қазақстаннан келіп тұрмыз. Соңғы жылдарда біздің әдеби байланыстарымыздың жалпы халық пен халықтың достығына осы жеке тұлғалар, жеке адамдар көп әсер етеді. Біз Рафис Құрбан досымызбен Түркияда таныстық, үлкен кітап жәрмеңкесінде Түркияның сол кездегі премьер-министрі Ердоғанның приемында, қабылдауында бірге болдық, бірге ән салдық автобустың ішінде. Ол ана туралы жыр деген қазақтың өлеңі, сіздерде енеме деп Флюра Сүлейманова айтады, әлемнің жарығын сыйладың сен маған деп қазақша айтылады. Екеуміз сон қосылып айттық, содан бері біз қатты дос болып кеттік. Сол достықтың арқасында екі елде көп кітап шықты. Сол кітаптардың бәріне алтын көпір болған менің досым, қанаттасым, қаламдасым Рафис Құрбан досым. Біз Татарстанда татар әңгімелері деген Қазақстанда үлкен кітап шықты, 400 беттік кітап шықты. Рафис Құрбанның Тартар жыры деген кітап шықты. Жаңағы бірінші өлеңі Оян татар деген өлеңмен басталады. Біздің жас ақындар аударды, аударды, сол қатты көрінді. Жақында Татарстанның зор шайыры Роберт Минулин екеуі Алматы қаласында болды. Сол кітаптардың презентациясын өткіздік, бірге жүрдік. Сондықтан осындай үлкен азаматтары бар. Жалпы Оян татар дегенде татар елі ояу халық, тірі халық, ірі халық. Татар елі зат әдемі, халықсың ат әдемі. Бауырына басады батал елі, жанға жақын бұл да бір мақам еді деп шағыр жазғанбыз. Сондықтан Рафис досым, мынау Қазақстан жазушылар одағы, сен де Қазақстанда Рафис Құрбан деген есімді біледі. Мынау біздің халықтарға, мына жерде Кабардино, Балкарлар, Чуваштар, Якуттар, басқа елдер келіп жатыр. Сен кішкентай жүрегіңмен мына түркі халықтарына жақындауға, осы бізде мен кешеде айттым, біз Татарстан деген біз үшін Ғабдулла Тоқай. Ғабдулла Тоқай деген біз үшін Татарстан. Солай ғой, татар деген елді біз солай білеміз. Сондықтан айналайын Рафис досым, мынау бәрін оқымаймын, мынау жазушылардың Қазақстандағы достарының Нұрлан Оразалин қол қойған, соның мына жерде барлық құттықтаулары бар. Біз әлі тірі болсақ, осы ел бар, жұрт бар, кезгеміз, жақсылықта кітаптарымызды шығарамыз. Менің де екі поэма деген кітабым татар тіліне аударылып шыққан 1 жыл болды. Қазаннан шықты. Қазаннан 20-шы ғасырдың басында қазақтың Мағжан Жұмабаев бастаған шайырлар осы қалада жүрген, татардың қыздарына үйленген, біздің великий жыршыларымыз, үлкен кісілеріміздің бәрі татар халқына жиен. Сондықтан Рафис, мен саған өмірдегі барлық жақсылықтарды
досым, барлық өмірдегі қуаныштарды тілеймін. Біз сізге мынау үшін жүрегімізбен, көңілімізбен біз жаңағы шешек әкеле алмадық, Алматыдан гүл әкеле алмадық, жер алыс. Сондықтан мына қабыл етіңіз. Сосын мынау жазушылардың, Қазақстан қаламгерлерінің атынан бір ескерткіш сыйлық әкелдік. Оны қазір менің дағы досым өзінің сыйлықтары бар. Мынау Қазақстанда жасалынған мынандай дүние. Бұл қобыз түркі халықтарына бірдей, ортасында сағат жүріп тұр, жүрегі бар. Сол сіздің үйде тұрсын. Мұнда жазылған Рафис Құрбан, қазақ пен татардың ортақ шайыры. Рафис Құрбанға Қазақстан жазушылар одағының атына ескерткіш. Құтты болсын той. Қайырлы кеш. Қазақ пенен татарға тәржімашының керегі жоқ екеніне көзім жетті. Сондықтан бүгін бір сондай мына керемет Қазан қаласында біздің досымыз түркі дүниесінде есімі кеңінен таныс жаңа ғалым Жайлыбай айтып өтті. Рафис Құрбанды бүкіл Қазақстан ақындары өте жақсы көреді. Өйткені мен өзімде өткен жылы Рафис Құрбан менен Роберт Минулин ағамыз барлығымыз бір бүкіл Қазақстанды кесіп өттік. Үлкен бір сапарларда бірге болдық. Ақындардың Мұқағалиды осы біздің Роберт Минулин ағамыз жақындаған аударған екен. Керемет аударыпты. Біз енді оның 3 аударма өлеңін оқыдық. Сосын осы сапар Рафис досымыздың өтінішіменен Ғабдулла Тоқайды Қадыр Мырзалиев қазақтың ірі ақынының аудармасы кітабын алып келдім. Ол кітапты ертеңгі іс-шарада тапсыратын боламыз. Мен енді өзімнің цикл өлеңдерім, жеке өлеңдерім бірнеше 10 шақты халықтың тіліне аударылған еді. Бірақ бірінші рет кітабым Қазан қаласынан шыққанына өте бақыттымын. Онда мына татар халқының өте ірі ақыны, қазақтың, қазақ әдебиетінің үлкен досы, қазақ-татар поэзиясының, қазақ-татар әдебиетінің алтын көпірін салған, арада қаншама жылдардан кейін, үзіліп қалған жылдардан кейін алтын көпірін салған татардың ірі 2 ақыны, соның бірі біздің досымыз. Мына бүгін кеш өтіп жатыр. Қандай керемет әндер, жүрегімізді баурап алды кәдімгі. Керемет кеш, қатты әсерленіп отырмыз. Біз Қазанда емес, Алматыда болмас, Астанада отқандай қатты әсерде отырмыз. Рафис бауырым, кеше сіздің туған жеріңізге бардық. Туған жеріне барған кезде адам толқымай болмайды. Біздің мына солтүстік Қазақстан жақтарда ақындары жоқ облыстар шыға бастады. Ал енді әр ақындары жоқ жер, ақыны жоқ ауыл, ол бақытсыз ауыл деп есептеймін. Ал Битабан деген ауыл, мына Қазанның іргесінде тұрған, ол Рафисте түркі дүниесінің үлкен ірі поэзия өкілін берген ауыл. Сондықтан мен сол ауылда кеше бір керемет өлең жаздым. Сол өлеңді қайтып оқып берейін деп тұрмын. Сосын мен де өзім досыма арнап сый-сияпат алып келдім. Мен өзі салт дәстүр, әдет ғұрыпты қатты ұстайтын қазақпын. Соны ырым ете мен досымызға мынандай дұшпандарына сес болсын деп арнайы ұстаға жасатқан қамшы. Бұл ақынның үйінің төрінде тұру керек. Мынау қол өнершілердің жасалған, Алматының іргесінде қол өнершілер жасалған қымыз құятын торсық. Қазақша торсық, татарша әзірше білмеймін. Қазақтың алты салты бойынша дәстүр журналының атынан мен Рафис досыма шапан жапқым келеді. Бұл біздің ата салтымыз.
Таза қазақ болған жоқ па? Біздің елде зор шайыр деп аталған, Витаманның қарттарынан баталған, қазаққа да ортақ ақын болған соң, Рафистей дос таптық біз татардан. Ақындары, шайырлары татардың, атар ақтан сағынышпен батар күн. Алматыға барған соңда достарым, Қазандағы күндерді ойлап жатармын. Витаманның қыздары да шырайлы, сұлу қыздар ақындарға ұнайды. Бәрі өтеді, мына сәтте жоқ болар, өткен шақ деп ғазиз жүрек жылайды. Перзенттік парызбенен қақыңды, ақтарғанмен босатпадың тақымды. Витаманда күтіп алды көп адам, туған жерге тартып туған ақынды. Биік боп ол қалған мәңгі жаулардан, биік боп ол қалған мәңгі таулардан. Қазан жақта күтіп алды ол ұшақтан, жырларымды татаршаға аударған. Қатал тағдыр шайырларды қаңғыртқан, қиялында сан тарихты жаңғыртқан. Сырт елдерде Рафистей рақын, татарлардың намыстарын сан жыртқан. Ұрпағымыз біз Мұстапа Шоқайдың, нәзік едім Шоқайды оқып қатайдым. Роберт пен Рафистей ақындар, інілері Ер Ғабдулла Тоқайдың. Сыршыл оның өлең жазған жүрегі, көңілінде нұр шашып күн күледі. Тағы 60 жас жаса дейді Рафис, Алматыдан келген достар тілегі. Рафис Құрбан менің өлеңдер жинағымды аударды, Күреңбел деген. Соны оқуға шақырам татар тілінде. Кешебізні дәуам ете легендар жыршы, Татарстан Республикасының халық артисткасы Зыхра Сахабиева Бегичева. Рафис, достыбыз Рафис, біз сені Илгиз білән матур юбилейің туған күнің білән тәбрик етәбіз. Бұл бик матур яш әлі шундай ир жігітлер үшін үлгірген, ижады яқтан үлгірген шыр, сеннен тағын алға табада матур жырлар күтем. Қазір мен башқарашақ жырымны язуың үшін зор рахметлер айтам сеңа, оны мен сеннен өтініп өзім яздырған едім. Ұлық композиторыбыз Рим Хасанов күйі, ұлық шәхісібіз, шағирыбыз, язушыбыз, жәмағат ішіліклісі Рафис Құрбан шиғыры «Мәңгілік мәхаббәт». Қойларда жүрсем де, нигіне көрсем де, иңіме тау хатлы түсті де бар ике юлдаша жанға күш алырлық әнинің көзлері әтинің сөзлері әтинің сөзлері
сүзләре, әтинең сүзләре, әтинең сүзләре. Күзләр күңелнең сафлыгын күзәтә, юлыңда ялгышсаң, ул сүзләр төзәтә. Күк булып төбәлгән әнинең күзләре, җил булып Шылдай әтинең сүзләре, әтинең сүзләре. Күк булып төбәлгән әнинең күзләре, җил булып шылдай әтинең сүзләре, әтинең сүзләре. Hayırlı yol tiler, kaldılar kul izler, yürgende yırakta, yollarda ilgizi. Bir koyşan unutmam, canımı cılıkkan, eninin әтинең сүзләре, әтинең сүзләре. Бер кайчан онытмам, жанымны жылыткан әнинең сүзләре, әтинең сүзләре. Әнинең күзләре, әтинең сүзләре, әнинең күзләре, әтинең сүзләре, әнинең күзләре, әнинең күзләре. Рәхмәт, Рафис. Бик зур рәхмәт сиңа. Исәнлек, саулык, иминлек, гаилә иминлеге, ил көн иминлеге телим. Рәхмәт. Зөһрә Сахабиева Бигичева. Молодец, Бахыр. Қонақлар белән таныштыруны дәвам итәбез. Кабарда-Балкар Республикасы Язучылар берлеге рәисе шагыйрь Муталип Биппаевны, Якутия Саха Республикасы Язучылар берлеге рәисе, Якутияның халық шагыйры Иван Мигалкинны сәхнә түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле жолдашлар, мен бек куанам, маңа уллу бұлай қуаныш күнімді, нек дегенде Керчбада құбыратыны, батпайны тілінде Қазанда сөйлешірім келеді. Орысыны мен де білем, алай өз тілімде дегенше. Мен бек қуандым, жүрегім ұшынады бұл сізні көргеніме. Нек дегенде мұнда от шаға, тіл от шаға. Сіз бұлай бұл тіліні бұлай сүйгеніңізге, бұл тіліні бұлай берілгеніңізге. Sonra meni qarındaşım, meni ullu şuyukhum, Rafis
уллу көпір құрағанды, Балқарны, Кавказны бұла Татарстанны арасында. Зор сау болсын. Сау болсын, панашымы спасибо дегенше. Бүтө жүректен мен аны алышларға сүйеме. Чыңалға қайсын бізді Бегуллу Ақылман, Бегуллу шайыр құлыланы қайсынды. Аны китабын бірінші болып, енші китап етіп, ол көчіріп, татар тілде чарған еткен. А Бек Сейруа аңға дәрі менің китабымы чарған. Мен аңға Бек Сейр еткенме қадаралай болыр еді. Алайтта бүгін күнде де Бегуллу шлетеді. Köp milletle bile, Kafkaz'a yaşayan köp milletle bile Tatarstan'ın aralarında ulu köprülü, ulu şiyoklukla, tenglikle buraydı. Alaytta men bugün karındaşımı silarga süyeyim. Bundan arasında men anı Kafkazlığa sanayma, Malkarılga, Balkarga sanayma. Nek degende ol demengil işletkendi. Bundan arasında dergine men inanama. Alaytta burka da gerek, papak da gerek bu yaşta. Yaşasın bu birlik, ne çakta da mabaluluk Kafkaz'ı yaşasın. Allah yaşlarınız köp olsunlar. Daha da bir söz. Kılıç uğruna gümüşten etilgen kalam. Добрый вечер. Вот только что выступил Муталиев, мой друг. Я с ним сегодня через 41 год встретился, благодаря Рафису. Но он не постарел, Муталиев, мой дорогой друг, а просто стал крупным писателем. Дорогой Рафис, я, сидя в этом зале, почувствовал присутствующих, что они прекрасные люди, прекрасно понимающие прекрасную вашу поэзию. 44 года назад я встретился и познакомился с Заки Нури. И с тех пор я начал изучать татарскую литературу. А когда познакомился с вами, хотелось побыть в Татарстан. Вот первый раз. У вас зима теплая, как наша весна, как напоминает конец апреля. Жить можно здесь, и можно выступить, потому что на улице тепло, и здесь тепло, ваше тепло души, тепло счастья, тепло дружбы. Вообще Татарстан теплая республика, теплые люди. И увидел, вот наши казахские друзья вам уручили сосуд к ранению кумыса. А якут хочет подарить вам сосуд для питья кумыса. И здесь... Дорогой Рафис, живи долго, наполни кумысом и каждый день пей, тогда будешь долго жить. И я, вручая вам, благодарю. Вы впервые меня перевели на татарский язык. Вот книга моя там продается, или там это детская моя книга. И я как поэт скажу честно, почему я захотел стать поэтом и приехал поздравить вас.
50 лет назад деревенского маленького якута я вручил цветы Людмиле Савельевой, сыгравшей роль в «Войне мир» Наташи Ростова. Она меня, когда я вручил цветы, поцеловала 3 раза. Я тогда думал, захотелось стать поэтом. А когда разговаривал с Гагариным, мне захотелось быть хорошим человеком. А когда Рафисом познакомился, захотелось перевести прекрасные стихи татарских поэтов. Илгиз Закиров музыкасы, Рафис Құрбан шиғыры, әйтір сөзім қалды йөрәктә. Жырлый Кәрим Теншурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисткасы, Татарстан Республикасының халык артисткасы Резида Тохватуллина. Төнгә урам буйлап, төрле уйлар уйлап, җитәкләшеп күпме йөрсәк тә, әллә онытылып, бер үкенеч булып, әйтер сүзем калды йөрәктә, әйтер сүзем калды йөрәктә, әллә онытылып, бер үкенеч булып, әйтер сүзем калды йөрәктә, әйтер сүзем калды йөрәктә. Айырылды юллар, язгы ташкын сулар, югалтылар синең эзеңне. Йөрәгемдә йөрдем, онытмыйча йөркәм, әйт алмыйча калган сүземне, әйт алмыйча калган сүземне. Йөрәгемдә йөрдем, онытмыйча йөркәм, әйт алмыйча калган сүземне, әйт алмыйча калган сүземне. Шырарсың диеп, күзләреңнән сөеп, бик сагындым диеп дәшәргә. Йөрәгемдә йөрдем, онытмыйча йөркәм, шул сүзем дәрт бирә яшәргә, шул сүзем дәрт бирә яшәргә. Йөрәгемдә йөрдем, онытмыйча йөркәм, шул сүзем дәрт бирә яшәргә, шул сүзем дәрт бирә яшәргә. Йөрәгемдә йөрдем, онытмыйча йөркәм, әйт алмыйча калган сүземне, әйт алмыйча калган сүземне. Әллә онытылып, бер үкенеч булып, әйтер сүзем калды йөрәктә, әйтер сүзем калды йөрәктә, әйтер сүзем калды йөрәктә. Тимәле.
Резида Тохватуллина. Хайырлы кеш, хөрмәтле, кадерле тамашачылар. Рафис абый, мен сезнең алдыгызда баш иям, бик яратам, бик хөрмәт итәм. Сез әле гениальный шагыйрь гына, язучы гына түгел, сез гениальный кеше. Шуңа күрә шулай бергә мотор итеп тагын озак еллар мотор җырларыгызны башкарып яшәргә язсан иде. Юбилеегыз белән сезне. Рәхмәт. Рафис Корбанны котларга якын күршеләребез, Чуашстанның халык шагыйрьләре Валерий Тургай белән Юрий Семендер килде. Сәхнә түренә рәхим итегез, кадерле күршеләр, һәм күршеләргә, хәтта минем якташлар, рәхим итегез бирегә. Исәнмесез, туганнар, хәерле кич. У меня такое ощущение, как будто я этого молодого человека знаю миллион лет. Ну, миллион лет, вот такое ощущение. Хотя мы знакомы не так уж и много. Ну, сколько добрых дел, я не говорю мероприятия, не люблю я это слово. Сколько добрых дел мы вместе за эти годы сделали. Открываем мемориальную доску в честь великого сына балкарского народа Кайсына Кулиева в Чебоксарах. Он во время войны у нас лечился. Ну, конечно же, приехали наши балкарские друзья. Ну, как же без татарских друзей? Рафис приехал, Ренат Харис приехал. И вот это вот событие стало уже огромным событием. И наш великий Юрий Семендер издал антологию татарской поэзии в своем переводе на чувашский язык. Вы представляете, 123 автора, 123 поэта татарских. И праздник в Чебоксарах. Кто приехал? Рафис Курбанов приехал, Ренат Харис приехал. И я всегда гордился и горжусь, что Аллаха шакар, мне удалось издать отдельным сборником стихи великого Тукая на чувашском языке, что мне удалось издать полный вариант Моабит Дефтерлере на чувашском языке. А так получилось, Рахмет, так получилось, что в прошлом году я огромный подарок получил от татарских друзей своих в издательстве Магариф Акыт, да, вышел мой сборник на татарском языке в переводе Рената Хариса. Инициатор, конечно же, Бумалай. Да. Рафис, мне кажется, вот так надо жить. Вот я сейчас сижу в зале и радуюсь за наших соседей, за друзей, родственников исторических. Какие люди, сколько доброты в этом зале, сколько культуры, сколько духовности в этом зале. Так надо жить. И вообще, отдайте его нам в Чувашию, хотя бы на год. Нам не хватает вот такого человека универсального, активного, неравнодушного. А? Отдайте, ну, на год, вернем потом обратно. Без булдарабас. Алга, алга, алга. Чувашские читатели, чувашские писатели благодарят Рафиса Харисовича за активную поддержку наших проектов, за взаимопонимание, за его талант. Мне поручили мои соотечественники сказать, чтобы татарский народ процветал, чтобы татарский народ и впредь стал организующей, мобилизующей, генерирующей нашу общую энергию силой в нашем тюркском мире. Почему я здесь говорю?
Почему это я сегодня здесь говорю эти слова? Потому что все импульсы доброты, импульсы человечности проходят через сердце большого поэта, через сердце такого большого поэта, как Рафис Корбан. Поклон ему. Разрешите, прочитаю свое стихотворение на языке оригинала, посвященное юбиляру. Шарживом, совыжузение пилле, юр видерех шранчар шешпилле, шут шалдаран хамленчар таврара, илем кертсе кашни чунра, чунра. Шарживом совыжузение пилле. Шарживом совыжузение энен. Везем шунацар ес энен мезен. Шемренбек вирхенеймеш тюбене. Саренбек шупарлаймеш тенжене. Шарживом совыжузение энен. Шарживом совыжузение упра. Везем хевельбек. Сывлашбек тупра. Ни ылдынла илеймен везене, ни кемелле тубайман везене, шарживом, совыжузене упра. Я сказал, благослови поэтов, отчий край. Рафис, вот мы знаем вашу любовь к живописи, и мы решили подарить вот эту картину. И автор Миша Гришевич Григорян, чувашско-армянский, армянско-чувашский художник. На свое горе он женился на чувашке и стал нашинским. Прими, пожалуйста, от всего сердца, от Самендера и от нас, от всего сердца. Рахмат Бигдер. Да, рахмат. От всего сердца. Бигдер рахмат. Рахмат сезге. Рафис әфәнде, сіз әлі біліп бітірмәген әйбірләр көптір. Сіз бит инде Биектау районыннан. Менә Биектау районында бір ханым яши. Ул менә Тәслимә Низами, башка җырчыларга, әдәбият сәнгать кешеләренә бик ярдәм итә, булыша гашыйк. Хәтта сезнең шигырьләрне алар Коръән шикелле яттан беләләр икән сезнең якташларыгыз. Ул тамашачы өчен дә бик кызык булыр. Биектаудан килде. Бер шигырь укыйм әле яттан. Рафисыбыз яратабыз дип, Филсинә Халиуллина каршылыгыз. Biz Рафис Кырбанның якташлары булуыбыз белән гырурланабыз. Чыннан да аның шигырьләрен яттан беләбез. Биектау шигырен изге дыга кебек ирәндем. Биектауның биек таулары юк. Биектауда биек үрләр бар. Биектауның данын биекләргә алып менгән биек ирләр бар. Ул бишеге татар моңнарының, монда туган Сылтан Габәши, шушы якның кичкенә Ибре авылы, биргән җиргә Сәлих Сәйдәшне. Халкым минем кара заманнардан, каралыплар биткән бер чырда, агартырга теләп, халык аңын мәксүдиләр туган таш суда. Туган ягын сагынып, якташларын барлап йөргән чакта кай вакыт, килеп төшә искә иҗатында, күк капысын ачкан хай вахит. Ахрымында мәңге бетмәс моңнар, кайтара шул моңнар чакырып, әлдермешемнең әлмәндәре кебек, ак сакаллы Әнвәр Бакиров. Бармагымны беге-беге саныйм, биекләрен туган ягымның шушы якта. Безнең якта тамырларын җәйгән шаҗәрәсе Рөстәм Яхинның. Безнең якны Казан арты диләр, даны олы безнең якларның. Йыракларда йөргәнең даны булып йөри сезнең, безнең татарның. Бик зур рәхмәт.
Фелсина ханым Халиуллина. Биектаудан келген. Бик зор рахмет сізге. Бик зор рахмет. Менә бүгінгі кешеге шушы шигыр керек иде чыннан да. Адрустар, біз бит шагыйрьнең юбилейын үткәрәбез. Сәхнәдә Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан дәүләт фольклор ансамбле каршы алыгыз. Hürmetli Rafiz, kadirli dostlar, men mana kechani boshidan 50 minutga mezgilina qadar kuzatib boram. Rashidni bek Rafizni bek mo'tritib qutlaysiz. Biz rahmat chunki Rafiz bilan turmush yo'lining shoxti ilishini biz birgalab o'tdik. Mening jurlarim bek ko'p jurladim. Bugun men anga jurchi bo'laroq tugul, mana ulkan bugun shoirlarning birgina shi'ri dali bugun kechada yangramadim sizga Rustam Mingalimning boshda Baram degan shi'rini o'qib ketaman. Rafiz senga bag'ishlayman. Baram. Yerga tıyılmaslık derecede kichkina tugalmen. Yerga tıyılmaslık derecede yengil tugalmen. Bala çağımda kichkina edim. Yengil edim. Boşluk kebek edim. Turmuş boşlukka arılgan hava tüslü mena berildi. Zor basım bile karşıma keldi de keldi. Ak şeşekке kömülgen berenge bakşası bulup turmuş mena keldi. Yılga yarında şalvarımны şeynep turgan Ala buzov bo'lib turmush menga keldi. Kisamda tiyinda yo'q shoqda kibitga qaytgan yangi kostyum bo'lib turmush menga keldi. Zavod guduklari, xizmat haqi, majlislar, jurlar bo'lib turmush menga keldi. Әнкәм хатындағы yollar болып. Дүнияға сыймай, менім генә башқа сыя тұрған ойлар болып. Тұрмыш меңа толды. Хәзір мен йөк тиелген машинадай барам. Yol мәшәкатьләреннән азрак тапланган булсам да, мен үз кеше. Мен дә бәбиләрен ак биләүгә төреп үстергән аналар авылыннан барам. Җир әйләнеп эзләремне шырный үзенә. Бер кирәге чыгар тасма заман.
Çeşek astından kağızlarımı taба алмаймын. Ғафу етіңіз. Шиғырлар оқырға тиіс едім. Балалар үшін есте қалған яттан білгендердің біріншесін оқимын. Мен балалар шағиры, балалар үшін 30-дан артық китап яздым. Шуңа көре балалар үшін шиғыр оқымасам, дұрыс болмас. Жилекте, жилеклікте жилек көп, жилеклікте шилек көп. Her малайда бір шилек, қаян жиырға керек мұның қадарлы жилек, бар-бір болмас тұтырып, ашим ғына отырып. Қапқырсақ, ашаған көп бауырсақ, чек-чек, соңсақ, үш тілі, һәм екі табақ білін, ашаған шақта білін, жұтып жіберген тілін, аңасың тілінік керек, ашарға бір тейдірек. Кішік, бәләкей гіне кішік, әуізі усал нешік, ірі де қаман ірі, арттан қалмай егірі, бәләкей гіне біте, бар бір ітлігін ите. Автомат. Әтем меңа туған күнде бүләк етті автомат. Сен қазір шын солдат дейді. Автоматтан атты ат. Әйбәт атты автоматым. 2 күн бұй аттым. Қорықмағыз атар бұл деп, мен инаны уаттым. Рахмет, иқтибар алсын. Hürmetli jır süyüşçüler, şiiriyet söyleyüşü, kadirli dostlar, keşəbizni devam etəbiz. Sabırlığı жетіп қалғанығыз үшін, Rafis Efendi'ni şulay zorlağanığız üçün bir zor rahmet. Qaybir evlərinin üylərində işləri vardır, qaybir kişilər aşağı тұрғанlardır. Biz haman aşağabız, teginde aşağabız biz bütünübüz. Anda ülgürürüz. Rafis Qurban sizning hürmetke, Respublika hürmetine layıklı şair ol. Gitken kişiler gitsinler. Biz devam etəbiz Feride Alsu dueti bilen. Feride Alsu dueti Respublikada en matur duetlarının birisi. Alar mine turılıklı bulup 20 yıl birge icad eteler Feride bilen Alsu. Nak 20 yıl buldu. Feride Ahmetşin'in muzikası, Rafis Qurban sözleri, eni tilekleri. Feride Alsu dueti.
Aziz balam, tevfikli bul, selamet bul, bəxtli bul. Yollarında bәхетсезләр күрсәң, ярдәм кулыңа суз балам. Таш бәгырьле булып үсә күрмә, мәрхәмәтле булып үс балам. Ак дөньяны сиңа бүләк иттем, ак биләүгә сине биләдем, ак биләүгә сине биләдем дә, ак бәхетләргә теләдем. Ак дөньяны сиңа бүләк иттем, ак биләүгә сине биләдем, ак биләүгә сине биләдем дә, ак бәхетләргә теләдем. Фәридә Алсу дуэты. Зур рәхмәт сезгә, Рафис абый, шундый мәгънәле, шундый матур шигырьләрегез өчен, җырларыгыз өчен. Яр шалларны сәхнәгә чакырабыз, рәхим итегез. Яр шаллардан килгән дуслар. Яр Шаллы шәһәреннән язучы, шагыйрь, укытучы Галиева Гөлия Митхат кызы, рәхим итегез сәхнәгә. Яр Шаллы шәһәре депутаты, журналист, укытучы Мингалимов Рузил Гали улы. Журналист, укытучы Нуруллина Гөлфизә Мәҗит кызы, рәхим итегез. Хайырлы кеш, хөрмәтле тамашачылар, Рафис әфәндене котларга ашыгып, ашкынып, очып килдек. Чаллыдан без сезгә Чаллы сабыйларыннан, балаларыннан һәм үзебез укытатырган Казан федерал университеты укытучыларыннан зур сәлам һәм котлаулар алып килдек. Рафис әфәнде, сезнең белән бик аралашып яшәмәсәк тә, мин сезнең мәсәлән шәхсән иҗатыгыз белән күптән таныш. Мин үземнең оныгым Сөембикәгә һәр кич сезнең шигырьләрегезне укыйм. Анда табышмакларыгызны өйрәнәбез. Һәм ул килергә тиеш иде, әмма ләкин менә сәбәпләр арасында килә алмады. Үзенең курчагын биргән иде, алып бар бүләк итәргә дип, әмма ләкин мин яхшысынмадым, тотылган курчак булгач, менә сезгә без милли түбәтәй алып килдек. Киерсез. Казаклар да белә әйтте, барысы да без. Нәрсә әйтәсем килә, сезнең иҗатыгыз шул кадәр саф, ул шул кадәр самими,
Hem mine sizin icatınızdan çıkıp, bit hem mine eğitilgen sözlerden çıkıp, şunday netice yasıybız. Siz milletimizin, Tatarının en zatlı, en asıl, hem en namuslu yigitlerinin birisi. Sizge icatınız için rahmet. Biz sizni bir yaratağız, hem alдағы kindəyəli жең sızlanıp, dağında matur eserler icat etterge nasip etsin Xuday. Rahmet sizge. Rahmet. Hayırlı kеш деп айтсаң, 2 сағат уақыт узды енді, бірге дуслашып біттік бұл залда. Рафис абай, сіздің білен танышуыма бик шат. Міне, Шоллы халқы исемінен сізге бик зор сәлемні жеткерем. Hem molayım bilen yaratkan bir şiirini sizge okup kitesim kileyindi. Biz bugün mine kitabını aldık ama kadar başka belki yine broşurlarını okuyorduk. Batır molay dip atıla. Şunday batır bugün min bir niden de korkmayım. Pışıranan dip de turmayım, yürüyüm sazlık yırıp min. Tirendir bu dip turmayım, suğada kirip kitem, kişiler urap uzgan batkaktan yürüp kitem. Ник yürümeske ellesin, turmayım o korkak deyip, şıktım bit min uramga üryağa itik kiyip. Siz bir vakitni Akşarlak gazetinde eğer de men aşıman kişilerge men alarını yudruq bilen deganiz. Bugün sizge endi 60 yaş. Şuna göre men sizge aytasim kile, hazır yudruq bilen tugul, söz bilen özüngizning jygan barlıq tajribegizni ijod jemishlerini aylantirib, bizge yoshlarga durust yo'nalishda yasharga yo'l ko'rsatib, salomat bo'lib, uzoq yasharga sizga tilayman. Rahmat. Я родом из Горловки, знаменитой Горловки, которой сейчас нет. Но я хочу сказать, человек, который пишет стихи для детей, это самый, наверное, чистый, самый добрый человек. Пожалуйста. Рафис Құрбан көпкіне шиғырлар, жырлар авторы болса да, ол ең әлік балалар үшін ижад етуші шағир боларақ танылды. Анын бұл өлкәдәге оңышлары хақында қаламдашлары һәм әдәбият білгішлері юғары бәя бирә. Аның балалар драматургиясы һәм жыр сәнгаты өлкәсендәге хезмәтләре югары бәяләнде. Аңа Татарстанның атказанган сәнгать эшчелгесе дигән мактаулы исем бирелде. Рафис Корбанны котлар өчен сәхнәгә Казан дәүләт әкият Курчак театры артистларын чакырабыз. Рәхим итегез. Bizning gümür zor bəxt ol, qadirlərini biligiz, şın köngildən tilləklərini bizdən qabul etigiz. Bizning gümür zor bəxt ol, qadirlərini biligiz, şın köngildən tilləklərini bizdən qabul etigiz. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Матур тормыш нурлы, якты булсын күңелләр, җырларыбызда бир бездә озын булсын гомерләр. Тормыш матур, тормыш нурлы, якты булсын күңелләр, җырларыбызда бир бездә озын булсын гомерләр. Şatlıkta, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә
исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Хәзер сүз театрының баш режиссеры, Россияның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Әкият Курчак театрының баш режиссеры, профессор Илдус Насихулы Зинуровка бирелә. Рәхим итегез. Дуслар, хөрмәтле юбиляр, Татар дәүләт Әкият Курчак театры исеменнән сине лук юбилейгез белән, менә шундый Курчак белән, шундый артистларыбыз белән килдек. Без сине бик ихтирам итәбез. Син бездә эшләгән вакытта, пьесалар юк заманда, мәйтәм Рафис, пьеса кирәк. Нишләп утырабыз дигәннән соң бер мәлне Рафис 3 пьеса алып килгән, ләкин кемнеке икәнен әйтми. Аларның ишесе дә бер-бер арты сәхнәгә куйдылар. Ул язган пьесалар булып чыкты. Бик зур рәхмәт сиңа. Ул пьесалар әле дә баралар. Мин аларны Мәдәният һәм сәнгать университетында студентлары белән куйдым. Аннары бардым, күлгә салдым, Кармак дигән Астрахань татарларына куйдым, менә шулай залны тутырып алар карадылар. Әйн Шаллы театрында да бүген дә син куйган әсәрләр, алар озын гомерле булдылар. Күп сөйләп тормыйм. Ул әле шагыйрь, драматургына түгел, безгә аның белән бераз эшләп алырга туры килде. Ул чын кеше, чын ират кеше. Үз сүзендә тора торган, үзенең кыйбласы булган кеше өчен мин сине, Рафис, ихтирам итәм. Зур иҗади уңышлар телим, киләчәктә дә пьесалар язып, безнең балаларыбызны шатландырырга насыйп булсын. Юбилең белән сине. Кадерле дуслар, кичә безне Рафис Корбан шигыренә Рафинат Салахов иҗат иткән җыр белән башлап җибәргән идек. Бу дуслык нәтиҗәсендә күп кенә җырлар туды. Аларның күбесе төрле конкурсларда җиңү яулады, фестивальләрдә башкарылды. Хәзер аларның тагын бер җырын тыңлап узыйк. Кызлар, шибәр, сылулар. Җырлый Татарстанның халык артисты Илсур Сафин. Һәм менә безнең инде шагыйребезгә композитор үзе чәчәк бүләк итте. Рафинат Салахов. Қалды юраққа, ілгірген көп еллар узарға. Көмішленген шиге шешлері, әгіз түші қаман қызларға. Қазлар, шибер сұлулар, әлі яр, дүниеда сіз бар. Ешәпті, сіз мәңгі ешлікті, сізде гүл еш бұлғыз қызлар. Қазлар, шибер сұлулар, әлі яр, дүниеда сіз бар. Ешәпті, сіз мәңгі ешлікті, сізде гүл еш бұлғыз қызлар. Сізді көрсем, дүниям яқтырам, яқты ізлеп шықсам урамға. Әлі қоян ала-арала, күзім түші қаман қызларға. Қазлар, шибер сұлулар, әлі яр, дүниеда сіз бар. Ешәпті, сіз мәңгі ештікті,
Sizde gül yaş bulunuz kızlar. Kızlar kızlar şiver sıvılar. El yar dünyada siz var. Yaşatta siz mengü yaşlıkta. Sizde gül yaş bulunuz kızlar. Ağır şaklar bula koy vakit Yiğitına yerek sızlarga Barışularım büte taralım Küzüm düşse solu kızlarga Kızlar kızlar şiver sulular El yar dünyada siz var Yaşatta siz mengü yaşlıkta Sizde gül yaş bulunuz kızlar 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 şiver sulular El yar dünyada siz var Yaşatta siz mengü yaşlıkta Sizde gül yaş bulunuz kızlar Şulay bit kızlar. Sizde gül yaş bulunuz kızlar Esen misiniz hayırlı kişiler? Esen misiniz Rafis Efendi? Özümnün şun yüreğimden sizni şunday matur юбилейіңіз bilen құтлаймын. Sizге esenlik, sağlık, selametlik, balalarınızın, unuklarınızın rahatın көрüge Құдай насып берсін. Шулай ук әйтәсем килә шушындай матур сүзне иҗатыгыз һәр вакытта гөрләп торсын. Рәхмәт сезгә, чакыруыгызга. Рафис Корбан 2009 елда шәхси эшмәкәр булып теркәлеп, наширлек эше белән шөгыльләнә башлый. Китаплар чыгара, нәниләр өчен Күчтәнәш дигән журнал чыгара. 2012 елда Татарстан язучылары аны үзләренең җитәкчеләре итеп сайлап куялар. Кадерле дуслар, 40 ел буе гел сәхнәдә шигырьләр укыдым. Шигыр яратам, гомер буе шигыр яраттым. Шигыр бит ул сәясәт. Шигыр ул политика. Ул күңел чәчәге генә түгел. Шигыр күңел чәчәге генә булса, Рудакиның якты күзләрен караңгылык чукып атмас иде. Пушкинны алтын бөркетле гайбәт дуэльгә тартмас иде. Гарсия Лорканы лимон агачына терәп, Франкычы атмас иде. Тукай ишеген Газраилдән узып, жандармнар какмас иде. Хикмәт йөрәге иленнән бик еракта ятмас иде. Чәчәк өчен җирдә бер кемне дә бер кайшанда үтергәнне тарих белми дип язды бу шигырьне Татарстанның халык шагыйре Ренат Харис. Аны сәхнәгә чакырабыз. Шулай ук аны каләмдәшләрен сәхнәгә чакырабыз. Татарстанның халык шагыйре Тукай премиясе лауреаты Роберт Миңнуллин, Зиннур Мансуров, Гәрәй Рахим итегез сәхнәгә, хөрмәтле каләмдәшләр. Рафис Корбан турында сүз әйтергә теләгән каләмдәшләр, Рахим итегез бирегә. Бу төркемдә миннән дә
қартырағы юк. Шуның үшін мен башлайым. Рафис, сенің күңіл матурлығыңны, ой фикірлеріңнің тирәнлігін, үмітіңнің ышанышлылығын, хыялларыңның кеңлігін ашып бире тұрған сүзлер биреде көбейтілді. Енді хәзір кешәбіз де шақты сузылып бара. Шуның үшін қысқа ғына мен бір әйтем бұларға істеп. Менә бар күрсәтергә дип эшли торган кешеләр. Минем эшемне кеше күрсен дип, кеше ишетсен, шаккатсын дип. Бар булсынга дип эшли торган кешеләр. Менә син гомер буе каягына эшләсәң дә булсынга дип эшләдең. Якындагы кешеңә булсынга дип, авылдашларыңа булсынга дип, эшли торган нәшриятыңамы, анда радио комитеткамы булсынга дип, татар халкына булсынга дип, һәм үзең эчендә үзең канагать булсынга дип эшләдең. Шуның өчен син һәр вакыт ниндидер бер югарлыкка күтәрелдең, уңышларга ирештең. Менә бүгенге синең мәҗлисеңә дә бик күп кунаклар килде. Мин әйтер идем, бүгенге синең бу юбилей кичәң дә үрнәк алырлык кичә булып чыкты. Әйтик, хәтта Тукай бәйрәменә, Муса Җәлил бәйрәменә, я булмаса Пушкин бәйрәменә, Казанда үтә торган Державин бәйрәменә дә кызганычка каршы синең бәйрәмеңә килгән хәтле Якутиядан алып Кабардино-Балкарияга, Дагыстанга шаклы кунаклар бик сирәк килә. Бу инде синең генә түгел, безнең татар әдәбиятының да абруен күрсәтә торган күренеш. Шулай дәвам ит. Син булсынга дип башладың, булсынга дип дәвам ит, һәм ул булып чыгар. Минтимер Шәймиев әйтмешли, без булдырабыз, без булдыргач, син дә булдырасың. Кадерле дуслар, мәҗлес майлаган кебек бара. Барыбызның да кәйф әйбәт, бигрәк тә юбилярныкы, Рафис Корбановныкы. Ул күзгә күренеп үзгәрә, күз алдында безнең татар шигъриятының, татар әдәбиятының классигына әверелеп бара. Ул бу кичәдән бөтенләй икенче статуста, бөтенләй икенче шагыйрь булып өенә кайтып китәчәк. Ул безнең татар әдәбиятының зур шагыйре булып бүгеннән башланачак. Рафис минем өчен әлбәттә иң элек балалар шагыйре буларак кадерле. Дөресрәге, балалар өчен язучы, талантлы татар шагыйре буларак кадерле. Әгәр дә Шәүкәт Галиев биредә булса, ул аны миннән дә ныграк мактаган булыр иде. Кызганыч, ул безнең арабызда юк, ләкин без бик дуслар идек, бергәләп иҗат иттек. Һәр хәлдә Рафис Корбанов безнең бөек балалар шагыйрьләре Әхмәт Фәйзи, Барый Рәхмәт, Шәүкәт Галиевның матур традицияларын дәвам итүче бүгенге иң зур балалар шагыйрьләренең берсе. Һәм әлбәттә инде ул безнең искиткеч матур лирик шигырьләр язучы, җырлар язучы шагыйрыбыз, публицист, усал публицист, туры сүзле публицист. Ләкин ул аны күсәк белән язмый, үзенең язганнарын каләм белән яза. Минем өчен тагын Рафис кеше буларак бик кадерле. Ул ихлас күңелле кеше. Аның ишендәге тырышында, ул ишендәгене
яшіріп йөртә білмей, ничек бар шулай әйтә, кешенең статусына да, дәрәҗәсенә дә карамай, бу инде бәлки бик әйбәт тә әйбер түгелдер. Нишлисең, холыкны үзгәртеп булмый. Минем эштән генә уйлаган да бар, әгәр холкы да әйбәтрәк булса, Рафис инде гомумән әллә кем булыр иде күптән инде. Ләкин ул җитди итеп әйткәндә, ул әллә кышан әллә кем булды. Аның хезмәтләре бик күп, безнең халкыбызга ихластан хезмәт итә. Ләкин менә кеше булуы миңа барыбер беренчел, чөнки без шундый заманда яшибез, кырыс заманда. Безнең күбебез 200-ле, күбебез 300-ле, чынлап та бер төсле уйлыйбыз, икенче төрле сөйләйбез, өченче төрле язабыз һәм эшлибез. Бер-беребезне ничек тә батырга тырышабыз, астыртын рәвештә, ачыктан ачык. Рафис ихлас күңелле кеше. Анда бер нинди дә күңелендә аның бер кирдә юк. Әлбәттә, ул качакта ачуны да китерә, үпкәләткән чаклары да бар. Мин дә аның ачуын китерергә тырышып караган бар, ачуы килмәй. Үпкәләтергә дә тырышканым бар, үпкәләмәй. Ул шулай ук җегетлек дип исәплим мин аны. Менә Казан янында, Биектау районында безнең шушындай дустыбыз туган, шунда үскән, кичә аның туган авылында без искиткеч матур кунаклар белән бергә кичә уздырдык. Анан да бик яраталар, хөрмәт итәләр, иҗатын беләләр. Ул шулай ук бөтен шагыйрьгә, бөтен язучыга да тия торган бәхет түгел. Озын сүзнең кыскасы, мондый мәҗлис булгач инде мин әлбәттә бәлки соңыннан банкеты да булыр дип бер шигырь язган идем тост рәвешендә. Ләкин ымшым юк, чакыручы юк. Шуңа күрә инде сезгә укырга мәҗбүр мин ул шигырьне. Гафу итәрсез, бәлки сезнең алда укырга ярамагандыр да. Шигырь менә мондай. Рафис Корбанга багышлан әлбәттә. Менә ул кичә буе шулай карап утыра, бөтен чыгыш ясаучыларга да. Аның нәрсә уйлаганын белеп булмый. Ул кабул итәме безнең сөйләгәннәрне, или ачуы килеп торамы аның. Гомумән, шуңа күрә сүз әйтүе дә авыр. Шигырь менә мондай. Энекәшләр дә картая, энекәшләр бирешә. Тик ни гаҗәп, аларга да карт булу бик килешә. Мин аларның картлыгына әлбәттә бик шат инде. Чөнки алар минем кебек пенсионер карт инде. Корбанга да 60 тулды. Аңасың ни диясың? Йөрсен инде менә учлап үзенең пенсиясын. Чәчләре дә аппак булган, юк яшерә алмаган. Тагын агарыр иде дә башка хуты калмаган. Ак чәчләренә карыйм да, куям үзен жәлләп тә. Ул чәчләрне язучылар агарткандыр әлбәттә. 60 яшьтә булмаса да, алай бик үк сөйкемле, Корбан 75-тә түгел, Гәрәй Рәхим шикелле. Һәм Ринат Харис шикелле. Алай дисәң Гәрәйдән дә бар әле картыраклар. Шулай шул бездән башка да җитәрлек карт дураклар. Сәгать телләрен кирегә бурып булмый икән ул. 60-тан соң әллә ниләр кырып булмый икән ул. Әллә ниләр кырмасак та тормыйгалы сер биреп, картлык ул үзе бер бәхет, картлык ул үзе ирек. Шукынып китсен 60-ы, килә дә китә бит ул. Исән кешегә 70 тә килә дә җитә бит ул. Күтәрик әле берәрне үткән яшьлекләр өчен, килгән картлыклар өчен һәм 60 яшьлекләр өчен. Сезнең өчен күтәрәм. Ул чакырган булган икән башкаларны. Мин авыз ачып калганмын.
Роберт, рахмат сиңа. Менә бүгенге кичә безнең бик җитди бара иде. Һәм ул җитдилекнең сәбәбе әлбәттә безнең бүгенге юбилярыбыз, безнең каләмдәшебез, безнең дустыбыз Рафис Корбанның җитди кеше булуы аркасында булды. Мин шулай бер генә шигырь укып китмәкче булам сезгә мәхәббәт турында. Ни өчен мәхәббәт турында укыйм? Чөнки безнең татар поэзиясенең мәхәббәт турында язылган шигырьләрнең 95% өйләнгәнче, хатын алгынчы яшь чакта булган мәхәббәт турында. Ләкин минем өйләнгәч, ир белән хатын бергә яшәгән вакытлар турында да язасым килде һәм шул бер шигырьне укып китмәкче булам мәхәббәт турында, чөнки инде Рафиста яшь кеше түгел. Бу шигырьне укуымның сәбәбе шунда, мәхәббәтнең ир белән хатын арасында булуында ниндидер бер үткенлекләр бар. Ир белән хатын арасында булган мәхәббәт турындагы шигырь ул атала эт белән мәшәкбәк дип. Мин мәше яратмаганны белеп ачу итмәкче. Хатын өйгә алып кайткан бузау кадәр бер мәше. Тамам ызгыш уясына охшап калды йортыбыз. Бер табыннан ашамыйбыз һәм айрым йоклыйбыз. Бер көнне мин дә хатыннан үч алырга җай таптым. Үзгәләсен дип мәчесен ат кадәр этап кайттым. Ләкин этем үмитемне бөтенләй акламады. Мәчене hiç talamadı, örüp de karamadı. Hatının meşesi bilen etim bik duslaştılar. Bir savuttan aşadılar, birgelep jıkladılar. Korap durdum da aptırap, kışkırdım ayak dibip. Hatın, yaşay gel şuşu et bilen meşe kibik. Гәрәй Рәхим, минем 50 яшемә дә нәкъ менә шушы шигырьне укыган иде. Әйбәт шигырь. Мәңгелек вакыт агышында 15 еллык бәрәкәтле цикл бар. 15 елның хикмәтен әлбәттә аңлап бетереп булмай. Әмма ләкин әдәм баласы шушы 15 еллык циклны 4 тапкыр узса, ул бүтән яктан да камил яшькә, 60 яшькә ирешә. Менә безнең бүгенге бәйрәмдарыбыз Рафис Корбан нәкъ менә шушындый биеклеккә күтәрелде. Шыннан да 60 яшьтә кеше зур тәҗрибә топларга, зирәклеккә ирешергә һәм шын мәгънәсендә яшәргә өйрәнә. Рафис Корбан нәкъ менә шушы яшьтә. Гадәттә 60 яшьтә бик күп классик язучылар әле иҗатларын гына башлаган. Шушы яшьтә алар әле җиңсезганып эшли башлаганнар. Без күреп торабыз. Күп кенә илләрдә нәкъ менә шушы яшьтә президент булып сайланалар. Рафис Корбан нәкъ менә шушында яшьтә. Рафис бу матур яшькә, бу затлы биеклеккә үзенең тырышлыгы белән күтәрелде. Без беләбез, кайбер кешегә тырышлык бөтенләй бирелмәй,
Кайбер кешегә ярты өлеш, кайбер кешегә бер өлеш тырышлык бирелә. Минем күзәтүемчә, Рафис Корбанга тырышлык 7 өлеш бирелгән. Әгәр дә шулай булмаса, ул шушы яшендә балалар өчен 30-дан артык китап чыгара алмас иде. Аның балалар өчен язылган пьесалары Татарстан һәм Башкортстан театрларында уйнала. Әгәр дә Рафис Корбанның тырышлыгы 7 өлеш булмаса, ул 100-дән артык җыр яза алмас иде. Әгәр дә Рафис Корбан тырыш булмаса, ул менә нинди җаваплы постларда эшләмәс иде. Шуннан да Рафис Корбан менә шушындай матур яшенә җитте. Менә шушындай матур биеклеккә иреште. Шушы уңайда мин биеклек турында бер шигырь белән үземнең чыгышымны тәмамлыйм. Куш учар биеклек, бер дә өстән карама дип, намус гел тыеп тота, ә үземне тоям кайчак. Куш учар биеклектә, йөзебезгә шия төши, төкерер диеп көтмә, мындай уйны алып менмим. Куш учар биеклеккә, һәм уйлама, башыбыздан йөрмәсме биеп дип тә, түбән җанлы булып кара. Куш учар биеклектә, чүп куй имеш шул ләйсәнле болытка тиеп китте. Сөю яши, җыр туадыр. Куш учар биеклектә, җир белән күк арасында илаһи бүйек нокта. Җир балалар рәсемедәй, куш учар биеклектә. Дөрес, тормыш ваклыклары чабудан бик еш тота. Ничек булса да калырга куш учар биеклектә. Җир белән күк арасында илаһи бүйек нокта. Шушындай матур биеклектә калырга язсын Рафис сиңа, безнең татар халкына, безнең сөйкле халкыбызга. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әдәбиятыбызның аксакалларын тыңлау үзе инде бер бәхет ул. Менә бүгенге кичәдә шушындый олы шәхесләрнең килеп шигырьләр укулары, сөйләүләре. Кадерле дуслар, Рафис Корбанның мин менә хатыны Әлфия ханым Корбанова Мәдәният министрлыгында эшләде. Biz инде авыллардан килгән кешеләр бит инде кем менә ягымлы без шуңа сыенабыз. Берәр справка кирәк булса да, кайсы ягымлырак, аларның кайсы кешелеклерәк. Әлфия ханым янына барабыз бит артистлар. Без авыл балалары Әлфия ханымнан алабыз. Ага, авыл елмаеп каршыла. Ул син теләгән справканы эшләп тә бирә. Кош тоткан шикелле чыгып китәсең. Алар икесе дә кешелекле. Кешелеклелекнең олы югары ноктасында тора Корбановларның гаиләсе. Икесе дә иҗат кешесе, икесе дә сәнгать кешесе алар. Һәм балалары, оныклары менә дигән гаилә. Рафис, молодец, рәхмәт сезгә бик зур. Әлфия ханым, сезгә рәхмәт. Без сезне бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз, Әлфия ханым. Шулай сәламәт булып яшәргә язсын сезгә. Кадерле дуслар, менә Әминә дигән җыр бар. Аны Илгиз Закиров язган көен, сүзләре Рафис Корбанныкы. Бу җырны башкара легендар җырчыбыз, Татарстанның халык артисты, татар җыр музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән шәхесебез Георгий Ибушев.
жатқан шақта изге кіші болсын дегеннер есіміңні атап бір анаға әнкәйдеп дәшкен пайғамбар әйәмина жилфір киліп тәрәзәңе язғы жилбәрі язының жылы назлы жылы аша балаларың сәлем балаларым дейіп өткен өмір юлың истәмін кішкене тыңғы білмейсің сен уақласаң да сегіз дистәні әйәмина жилфір киліп тәрәзәңе язғы жилбәрі язның жылы назлы жилің аша балаларың сәлем жибәрі әйәмина шақ туғры болдың сүйген ішіңе әр уақытта мәрхәмәтлі болдың игіліктер қылдың балаларың сәлем жибәрі язның жылы назлы жилбәрі балаларың сәлем Георгий Ибушев. Биік тауның биік таулары yok, қалқулық тамында үргені, yollarımında her şak sikelteli, urtşada yana
үрміне. Бұрмаланып ашыт ағып түші, урый-урый үрлер арасын. Эй ашытым, үрлер кише-кише, син диңгізге барып ағасың. Күпме киштім мен де ғұмырымды, туған яқның шушы үрлерін. Үрге мініп, үрден түшкенгемі, түшлерімді хатта көремін. Мен ғашиқмын яқташ ашытыма, үрлеріне туған яқларының. Үлгәштә мен шушы үр үстіннен ашытымны тыңлап ятармын. Сәхнәгә Рафис Корбанның якташларын, биек таулыларны шақырабыз. Биектау районы башлыгы Рөстәм Галиулла улы Кәлимуллин гомерен мәгариф системасына балалар тәрбияләүгә биргән һәм сәүдә хезмәткәрләре тәрбияләүгә багышлаган Роберт Вафа улы Шакиров, Баулы Ширмешән районнары башлыгы, Татарстан ауыл хуҗалыгы министры урынбасары, Татарстанның Әзербайҗандагы илчесе булып эшләгән Наил Шамил улы Зарипов, Биектау сервис җәмгыяте башлыгы Ренат Вилдан улы Гыйбадуллин. Рәхим итегез сәхнәгә. Хәерле кич, хөрмәтле Рафис Харисович, хөрмәтле кунаклар, якташлар. Иң беренчедә минем әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт шундый матур кичәгә чакырганыгыз өчен. Мин инде Рафис Корбанга иҗади эшләр өчен бәя бирә алмыйм. Монда бик дәрәҗәле, мәртәбәле шундый хөрмәтле кешеләр бик матур сүзләр әйттеләр. Без аларга кушылабыз. Минем әйтәсем килә. Рафис Корбанны бик таулылар, бик яраталар, бик хөрмәт итәләр. Әле ул безнең якташлык җәмгыятенең рәисе дә. Шуңа күрә без аның белән бергә эшлибез, хөрмәт итәбез. Шуңа күрә аңа инде районның иң зур бүләге, бездә районның иң зур бүләге медаль. Менә аны миңа бүген тапшырырга куштылар. Мин рәхәтләнеп аны сезгә тапшырам. Монда бик матур сүзләр. Адрес дип әйтәбез итне, аны әйбәтләп кенә 80 яшьлек тулгач әйбәтләп кенә укырга. Рафис Харисович ахырысы булмасын, тагын да дәрәҗәле медальләр, орденнар алырга насип булсын. Иң изге теләкләр якташларымның. Һәм инде менә махсус яздылар. Үзеңнең ашыт буйлы менә сезнең су кыйнган җирләрегезне сезгә махсус яздылар. Бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, 80 яшьлек юбилейна да, 100 яшьлек юбилейгызны да бергә шулай итеп матур итеп үткәргә насип булсын. Рафис Корбан шигыренә Фәрит Хатипов иҗат иткән җыр тыңлагыз. Шулай яшим. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты, татар җыр сәнгате үстерүгә зур өлеш керткән җырчыбыз Азат Тимершаих. Каршылыгыз. Бәйрәм белән Рафис дустыбыз исәнлек, саулык телибез. Тагы да шулай иҗатыгыз гөрләп барсын. Авылда үссәм дә, шәһәрдә үтә гомер, шәһәрдә гомер итсәм дә, авылга тарта күңел. Бер авыл дип, бер шәһәр дип, җилкенә исәр күңел.
күңел, ауылныкы да түгел, мен шәһәрнеке дә түгел. Bir ауыл дип, bir шәһәр дип, җилкенә исәр күңел, ауылныкы да түгел, мен шәһәрнеке дә түгел. Юк күгендә йолдызлары үрелеп алыйм дисәм, юк шишмәсе кизләүләр суына барыйм дисәм, bir авыл дип, bir шәһәр дип, җилкенә исәр күңел, авылныкы да түгел, мин шәһәрнеке дә түгел. Bir авыл дип, bir шәһәр дип, җилкенә исәр күңел, авылныкы да түгел, мин шәһәрнеке дә түгел. Кайда ул гармун тавышы тынмаган ойлы кишләр, кайда кызлар көлүннән шыңлаган җәйге кишләр. Bir авыл дип, bir шәһәр дип, җилкенә исәр күңел, авылныкы да түгел, мин шәһәрнеке дә түгел. Bir авыл дип, bir шәһәр дип, җилкенә исәр күңел, авылныкы да түгел, мин шәһәрнеке дә түгел. Шәһәргә кайткач авыл сагына башлый күңел, дип язды Рафис Корбанов. Бәйрәм белән, кадерле дуслар, хөрмәтле Рафис Харис улы. Шигырь укырга сорыйлар. Армадыгыз менә. Монда мәхәббәт турында яшь чакта гына язалар, карт чакта язмыйлар дип Гәрәев әйттеме? Бер шигырь, мәхәббәт турында 2 шигырь укый. Картлык. Мин яшьлектә сөйгән кызлар, күңел әрни инде. Дәү әнигенә дә түгел, күптәннән әби инде. Үземсең, үзем дә бер яшьлеккә шәүлә генә. Күз күрми, колагы ишетми, йөри тик гәүдә генә. Бер күрәсе килә. Әй, сез минем яшьли сөйгән ярлар. Мин бар микән сезнең хәтердә? Миңа гашык булып йөргән иде дип уйлыйсыз микән хәзердә? Сезгә гашык булып йөргән идем, ә сез мине читкә типтегез. Шуның өчен рәхмәт укыйм сезгә. Читкә тибеп дөрес иттегез. Минем белән тормыш сукмагында бәхет таба алмас идегез. Бер бәхетсез булыр идем мин дә, әле ярый читкә киттегез. Әй, мин үлеп гашык булган кызлар, сез кем белән хәзер? Сез кайда? Сездән миңа бер ни кирәк түгел, бер күрәсе килә шулайда. Юк, мәхәббәт аңлатырга түгел. Мәхәббәттән инде ни файда? Кызык итеп искә алыр өчен бер күрәсе килә шулайда. Монда шигырьләр күп. Көрәшәләр. Суның бырмалы җирендә ашытның биек яры. Шул ярда тезелеп киткән көрәшә иялары. Текә ярда карлыгачлар тапкан сыйыныр урын. Талгын гына ага ашыт тыңлап көрәшә җырын. Көрәшә җыры да матур, тыңлый белеп тыңласаң, сандугач күк булмаса да, көрәшә дә кышласа. Көрәшәләр сыкландыра. Ничек тормыйлар куркып, язмышлары кыл өстендә, өстә күк, аста упкын. Язмышлар әйтерсең уртак, юк, йыгылмый көрәшә.
Кешеләр дә кышлар кебек яшәү өчен көрәшә. Тормышның упкыннары күп, истери торган аска. Мин дә шул көрәшәләр күп, тырышам егылмаска. Өмет иң соңыннан үлә. Өметләнеп яши җирдә кеше. Өметләнеп яши гел яхшыга. Сәфәр чыкса юлдан вакытында кайтып өлгерермен дип ашыга. Яуга чыкса җиңү киләсенә, бәла килсә аны җиңәсенә, кайгыларны урап үтәсенә, өметләнә хәсрәт бетәсенә, өметләнә сукыр күрермен дип, өметләнә аксак йөрермен дип, шөһрәт дигән тәкәббер зат исә алим түбәсенә менермен дип, суда батучылар өметләнә коткаручы бәлки табылыр дип, өмет маяк юлда адашканнар өметләнә шул ут кабыныр дип, өметләнеп яши җирдә бәндә, терелермен дип өметләнә чирле, утырып калган карт кыз табармын дип эчми тартмый торган йортлы ирне. Канат куя өмет хыялларга, ашмасына ышансаң да алдан, үзең теләп алданудыр өмет, үзең уйлап тапкан матур ялган. Хезмәтем. Хезмәт белән үтә минем көнем. Хезмәт мине җирдә яшәтә. Тикмәсәм дә, иген икмәсәм дә, киендерә мине, ашата. Бик җиңелдән түгел минем эшем. Көч тасырый тама тирем дә. Шушы авыр хезмәт ярдәмендә нык торам мин баскан җиремдә. Эшем мине мәртәбәле итә. Эшем минем җирдә терәгем. Кешеләргә эшем кирәк икән. Минем дә бар димәк кирәгем. Кешеләргә кирәгеңне тыю, шул түгелме бәхет дигәнең? Эшлим икән, димәк бәхетле мин. Бәхетнең зур эшләп килгәне. Гомер үтә ләкин бер көн килер, бөтен эшем калыр иелеп, көчләр китәр тәннән, эшләү түгел, чүп ала алмам җирдән иелеп. Тик җылыта мине бер матуруй, шул матуруй эшкә җилкетә. Кешеләргә хезмәтләрем кала. Эшләгәнем калса, шул җитә. Тагын берлеген укыйм да. Ризамын. Бу гомердә мин бик күпне күрдем. Кешеләрнең күрдем төрлесен. Пәйгамбәрдәй изгеләрен күрдем. Иблис кебек күңеле кирлесен. Дөнья гизеп күп җирләрдә йөрдем. Күрдем җәннәт кебек якларын. Дөнья матур, ләкин туган җирдән гүзәлрәк җирде тапмадым. Мин тормышны сөйдем, һаман сөям, ямьләр өчен аны җан аттым. Мин яшәүне йөрәгемнең бөтен күзәнәге белән яраттым. Тормыш итү җиңел шөгыль түгел, таудай басты кайчак иңгәдә. Киләш йөзе җиңү кулын сузды, инде тамам изде дигәндә. Мин күп күрдем, ләкин азын гына хәтер сандыгында сакладым. Гасырлар кичкән балбаллардан хәтерлерәк нәрсә тапмадым. Күрдем тагын чиркәү нигезенә салынганын балбал ташларның. Белмим инде кайсы хәтерлерәк, балбал ташмы, безнең башлармы? Гомер узын, ләкин хәтер кыска. Яхшымы бу? Белмим. Начармы? Мин яхшыны һәрчак яхшы дидем. Начар дидем бөтен начарны. Туры булдым сүздә. Тик аңладым, сыңлап кына моның хатасын. Туры сүзең аткан ташың булып, үз башыңа кире кайтасын. Тормыш күгән бик еш булыт каплый. Тик аның да һич юк зыяны. Дөнья бит ул шундый нәрсә, шайтан. Бер бүрегә барбер куяны. Бөтенесен тигезли бу дөнья. Бүре асса табыла аучысы. Рәхәт гомер кичәм дисәң аның ширбәтендә әрем ачысы. Бу гомердә мин бик күпне күрдем. Тик үкенмим, риза азгамин. Язмышыңнан узмыш юк диләр бит. Ни күрсәм дә күрдем язганын. Рәхмәт, игътибар өчен. Рафис Кырбан. Рафис әфәнде чәчәкне кабул итеп алыгыз.
Рафис Құрбан шиғыры, композитор, виртуоз баяншы Илгиз Закиров музыкасы, жерде сүйу барын ұнытма. Бұл жырны башқара Муса Жәлил исіміндегі Татар дәулет опера һәм балет театры солисті, халықара конкурслар лауреаты, халқымыздың ғұрурлығы болған яш жыршыбыз. Ол Илгиз Закировның бір туған апасы Луиза Исламованың ұлы Артур Исламов. Біз аның білән ғұрурланабыз үшін мәғірәсінде жылай тұрып жерде сүйу барын ұнытма жырын башқара Артур Исламов қаршалығыз. Şeyler uzgan indi, güller solgan indi, kıyaş kaçkan indi bulutta. Bizni kavuşturgan jeyge kişiler var, sen unutma lakin unutma. Yıllar, birge ötken yıllar, bir yalnız ömrüne yol çıkma. Yol ötkende arık, dayanır kabarık, mehbetin varın unutma.
Артур Исламов. Илгиз Закиров, Артур Исламов. Hürmetli şiiriyet yaratuşular, jır süyüşü kadirli tamaşaşımız. Tataristan Respublikasının at kazangan sanat işliklisi, balalar şairi, dramaturg, jurnalist, cemaat işliklisi, Rafiz Kurban'ın 60 yaşlık yubileyine bağışlangan edebi müzikal kişi ahırına yakınlaştı. Biz Rafiz Efendi'ye selametlik, icadi oңuшлар dileybiz. Tağıl mene şuşundu matur, mahabet zallarda anın bilen uçraşıp, anın şiirlerin tınlarga, jırların tınlarga yazsın. Bugünkü kişeni alıp bardı Reşit Sabirov, rejissörü Gafur Kayyumov. İhtibarınız için büyük zor rahmet. Sizge barınızga da isenlik, sağlık, selametlik, baxtlar dileybiz kadirli tamaşaçılar. Sağ selamet yaşayınız, sağ bulunuz.